Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху дип сираттагы әңгәмәбезне Исамул авылынан микрорайонның Хисамовтар гаиләһенә башлайбыз. Әйдәгез әле ошо гаилә башлыкларынан да элекке олы поколениедән дип әйтәгәндә әзрәк истәлек калдырып тарихи интервью алайык. Әңгәмәбезне гаилә башлыгы Тәлгат агайдан башлайык әле. Әйдәгез әле үзең тормыш юлларын һөйләп башлайык. Мин үзем Озлай авылы егете булам инде. Авылыңа куй. Шуннан күсеп килгән, инәй бер туып кайткан малай буламын. Ошо Исламда яшәп 82 яшькә еттем уже. Ничә елда тудыгыз? 1938 елның 1 майында туганмын. 1 майында да 82 яшь миңа хәзер. Олы бабай булганмын инде хәзер. Шуннан Озлайдан күсеп килгәннәрне сөйләп ташлайык әле. Инәем Исламулдан үгез егеп Озлайга барды, безне алырга. Озлайда күрәһең үгез булмагандыр инде. Монан Исламулдан үгез алып барды. Шуннан соң безне тияне шунда әзрәк куешта әйберләр булгандыр инде. Өстәл утыргыз шунда. Фәүзия күрәһең ул эшләмәйем, аны инәем күтәреп алып кайтып монда сдавать кәмәләр инде. Картайма. Шуннан соң ул безне тияне әйберләре шуны безне утыртты, мине өстәл өстенә мендереп утыртты. Шуннан утырышлар бар иде, анда Асия апайым белән Фәния апайым. Алар яяу, инәем үгез итәкләп, элек тау буеннан юл уйнап бит Озлайдан. Шуннан Сәйкүлдә ат сөргән беләм яхшы гына 3 яшь бит инде. Юнны башлы белеп тә алмай. Шуннан ат булды. Үгезне сөрде, шуңа җитәкләп киттек. Анау Тулбайның нәенә җитәрәк үгез безнәп китте малай. Шырлык арасына алып кирләр китте ана шири утарып. Шунда без кыскырышабыз, әллә куркканбыз, әллә дистектер инде, кем белә инде аның. Шуңа искә калганда инде. Әйе. Хәр инәем бахыр сирәлеп дигәндәй барып, шу агас арасында туктатты инде үгезне. Менә бит инде хәлләр булган. Шул монда кайттык. Шу 41 елда була инде ул. Шуннан шунда яшәй башланык инде. Әйдәгез Тәлгат агай, әсәйегез белән таныштырыгыз. Атаегыз әсәйегез белән таныштырып китәйек әйдәгез. Әсәй минем исламлык инде Рамадан карты кызы була. Кем? Әйе, төп. Минем исеме полностью. Ha? İsimleri белән әйтегез, әйдәгез. Әммәгөлсем дигән. Әммәгөлсем Рамадан кызы була инде. Фамилияһы? Фамилиясы Хисамова була инде. Түгел, Фатхуддин. Элеккесе фамилияма. Элекке Фатхуддинова була. Фатхуддинова. Шуннан соң Картнәйегез менә исегездә. Картнәйем Сахип Камал. Ул монау Колтай авылыныкы бугай ул. Шуннан килгән. Монда Кортатаем алган булган инде. Минем картнәйем була инде ул. Вот. Әсәйең ягына. Мулла гаиләсеннән. Инәемдең инәсе була. Нисәнче елга икән белмәйсезме? Юк, каян беләһең аны. Әсәйең нисәнче елга ина? Инәем 14 елга. 14 Аны елга. беләм. Ничә ел яшәштә яшәнә? Мондамы? Ничә яшәргә җитте әсәйең? 75. Алсам белмәйем. 75-кә җитеп үлде дигән. 75 булгандыр ая. Син подправляй итеп тор. Шулай суландырып тора. Шуннан атаегыз, әйдәгез. Минем атаем Озлай авылы була. Ознайныкы. Озлайныкы төп. Так. Фамилия исемнәре белән әйдәгез. Хисамов Ахкияметдин була. Атаһы Сахабетдин була. Аның. Хисамов, нисек исеме та? Хисамов Ахкияметдин Сахапович була. Ахкияметдин. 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 Шул монда кайттык инде.
Шулай дип, һез бит инде әзрәк Ознайда да торган буласыз инде, 3 яшькә хәтле. 3 яшькә хәтлек кенә. Шунда торды. Калган бер белеп булмайтындан да 3 яшьтә не беләм. Ашу Сәйкүлдә су сөргәнне беләм дә. Теге шырлык калып кырып киткәнне беләм үгез. Менә давайте Инәем кайт ни җитәкләп алып кайтып исламга керткәнне беләм. Менә атайыгызның бер туганнары исәһезме? Әсәйегезнең бер туганнарын әйдә шутлап китәйек әле. Атаемның бер туганы Насип агай, Ознайныкы. Нисәнче елга? Ул белмәйм инде аны. Атайың нисәнче елга ине? Атаем 7нче елга. Ничә яшькә хәтлем яшәне? 41нче елда ул сугышта киткән ул. Кайта күргән. Кайтмаган, үлгән. Хәбәрсез югалтканмы? Шулай. Шуннан Бер туганнары әйдәгез. бер туганы Миңнебикә апайым Хисам була бит инде. Ознайда торганмы? Мал сорагайым булган, ул кадәр Примор ягында. Алар кайда тордылар? Әйдә шутлап китәйек. Кайда яшәнеләр? Ни Демский совхозда яшәгән Миңнебикә апайым. Әберхан яздан белә. Атайым бит инде шу Ознайдан киткән кигә юк булды инде ул. Насип агайым Демский совхозда тоже яшәне. Мансур агайым кадәр Приморга китеп, шунан юк булды инде. Ана тагы бер Айсылу дигән минем белә бер ел 38нче елга ул тоже шу як Дальний Востокка китеп юк булды ул. Хәбәрсез. Шу яктадыр инде, может, баласагасы бардыр, беләме. Ато һезгә теге передачада катнашып кемәлен радиоларын табалар бит. Әйе. Тау була инде аны, хәзер компьютерашка. Кайтырга кирәк. Хәзер менә инәегез ягынан да шутлап китәйек. Инәем ягынан ни инде Инәемнең һеңлеһе Дәүләт Бикә исемле, ул Шотманда яшәне. Гомер буе магазинда эшләне. Аны беләдер дәлер. Шуннан соң Хайрулла агайым сугышта юк булды. Үлде. Шуннан Набилла агайым ул Өфөлә яшәне. Аны беләсез. Шул 4 бер туганалар булган. Хайрулла агай кайда яшәйне? Ха? Хайрулла агай кайда яшәне? Монда Исламда яшәгән инде ул. Өйләнмәс урын Сугышта юк булган. Югалган. Шулай даже. Шул менән Шунан бер кайтып киткәне ул агай. Ни? Исеме кем әле? Хайрулла. Хайрулла. Хайрулла агай бер кайтып китте, ул сатанна кешкә йөрәйне, шуны ягынан алып киттеләр бит. Я инде. Шунан Хугышка Юк булды. Бахыр. Хугышкамыни? Ие. Бәттә. Талгатның картнасы әйткән, шул сахиб картна әйткән, ни? Эй балакаем. Не кайттың ти? Син кайткансы ана нинең Валюлла. Валюлла кайтса дигән аның 5-6 баласы булган бит. Мына балалар Бу үзәрләгән өйләнмәгәндә булган. Теге ни? Валюлла кайтса дигән 6 балалы. Син кайткансы дигән. Үзенең баласы да жалко булмаган, Ие, 6 баланы яллаган инде теге ни Фәрида апайларды инде, Шафигалар. Шулай инде апайым, Дәүләткә апайым, минем белән бер туган Фәни апайымны беләһең инде, Исламулдыкы булды. Шуннан соң Фәүзия шул Илдәрдә. кулда күтәреп алып кайткан булгандыр инде, аны бел исләмәем дә. Ознайдан. Сугыш сыкканда 2 айлык булган. Фәүзия. Менә бу элекке фотларда бармы шул Фәүзияме? ниләр? Инең менән атай менән бер туган кешеләр бармы? Фотолар. Дәүләт апайымнар бар ине ул. Нимәгә? Фотосы. Әле монда бармы, юкмы? Юк, анда Дәүләт апайымның белә әби төшкән бар иде, куясың шул. Юк бит әллә кая, тапман. Шулай дип менә Нәҗеләем та. Шулай дип һеҙҙең менә әҙерәк 3 яшькә хәтлем Ознайда торып, Исламга кайтып кердегез инде бит, гаиләгез менән. Нисек алай Беләккә кайтырга булдылар? Атай-инәләргә. Атай белгәс монда ни хәртнәем бер үзе. Ни Дәүләт апайым Дальний Востокта ул да кайтмаган әле шу. Хәртнәгез Хәртнәем исеме алып кем әле? кайткан инде аны. Исеме кем әле? Сахиб Камал. Сахиб Камал. Аның өйө кайда ине Исламулда? Менә шунда инде. Менә безнең элекке Элекке бәләкәйне беләһеңдер әле. бәләкәй. Теге Шунда тәүдә мин төшкән вакыттагы үй. Шунда яшәгән, анан күбрәк Набил агайымнар алып китеп Уфада яшәттеләр аны. Анан нидә Дәүләт бик апайымда балалар карап торды, апайым гомер буе Шотманда үлде инде магазинда ул, сирләп. Ие. Хәртнәем. Шу
Исламулдағы бала саға несе көттеріне, шуларны иске түшіріп кетейгенде тәлғат ағай? Исламулдағы бала сағаны. 3 яштан башлап, несек міне 3 яштан башлап, 5-ке, 6-ке. Кімдер міне ойнап өстегіз? Біз Шайырып, ойнап дегендей. ойнап өстік Имашев Рашид, Шаймарданов Равил, бір класста оқынық біз. Шуа мәнер ол бәләкәйрек бізге әріп өстенде. Симон Рафаэл, Тулбайнықы, арада біләңдір. Разияның ире. Біләңі. Симон Рафаэл титірген. Камил мұна Мұрзагереев, ол біздің білә. Мұна Хайрулли Камил, бірге өстік біз ойнап. Шондай дәуір, шондай болалар, соғыш жылы. Шулай деп міне хәдің яштағы яқын достар несе ойны? Шутлап кетейге шынлай? Яқын достар ма, менен ме? Баласақ достар. Рауль 1, Рашид 2, Камил 3, Хайруллин Шамил 4. Мирас. Yok oldu galiba. Şundan Rafael 5 kişi biz birge östük. Bir şayka. Ben şulay teginde koyayım. Mana şu belki sakta nesek mana ninde oyunlar mana oynap östегез. Ninde oy ninde Uramda От буга көбіне, шөлі тегбі көстегелдегі. Қазір бір от буға да жоқ. Исматап тұтып қорарлықта. Шо, бәтің, ұрамда өскен. Әне баласақ бетін шулай хуғышыларына тұры кілей бет? Суғышылы. Шудан соң, шу 7 яшылар, 8 яшылар болғандыр, бізді, мынау Сәмірхан деген бабай, олы білі екі бізді мұқшыға күтуге берді, итіп. 6-7 яш, 8 болғандыр. Шунда күту күттік әлі бізді. Значит, біз оқу біткәс итті, сентябрьде алып қайтты кері. Баттас. Шойға? Кері қайттық енді. Оқырға керек бейт. Бөрелеген әргі силақыда қайтып. Ашқылдан бөрі кеткенігізді. Орсында Хайруллаға таяқ біле ярып та бітті бізді. Бабай бүрі тұтқан болған ай. Шағын бүресі жоқ бітенде жоғалған. Ол қойадыр тігінде бүрі қораулында тейіп неткен болдылар. Кеттік бала ешкілі ташлап вес, бүтін класс, сықтық тайы көрдік. Шоған әділайбіз бүрі жоқ, өстен яуа, мені мұнолай ғана тұн үйіне қадыр бұл неге шоптырлап, сүрелі башланы жебіп. Қазір тапманық бүріні, бұлда ауылға түшкен, бүрі қойын неде мұнау жылға да сұмып ятқан болған деп әттілер. Қазір бүріні көреге барғайнық, Хайрулла одан құлға тұтқан айда ярабыз малай. Ұшқылға бару жоқ беден. Шөлкеге түрлі бет түрлі яға қосып өттік бұданда. Олып баралманы өкінне. Сондай ғиллелер, қызық ғиллелер болды ғой. Шулай деп хәдің біресі оқытушыға Хайруллаға болдайын деп, біресі класста? Түгел. Бірінші классларда кім оқыта Бірінші класста бір опай оқытты. Кім екен істен де сыққанында. Хайруллаға 3-те, 4-те мекен, 5-те мекен шу терелерді оқытты өзіне. 3-те құралы. Зәкәрияға Фәузия апайлар түгін ме? Оларда, жоқ, олар күн келді. Сол келді бейт. Мында мәктәп мәнәсек башланып кетті Исламалда. Мәктәп мәне енді ол. Мынау Яшел күлден келділер. Кәріш толы баласаға, Яшел күл толы барасаға. Bir класс, 50-60 шында сиратлатып оқыттылар енді. Бұра, бәлекеге мына, ошылдай кейін болса ярайын әлі. Бұл совсемет бір бұра ва. Шол әлеге клуб артындағы здание не біттегі? Клуб артындағы ескі мәктәп зданиялары? Осы яқта. Саббоқның қырында ені о. Ана бет әйтелер, әлік женский мәдрәсә болған типті дәз, Дорли Вәлсі. Мәдрәсәсі әлі клуб болған енді өлік, сонан клуб Ленин бабай вақытты кеткес мәдрәсәні клуб ішләгәнлер, клуб орында болған о. Клуб не біләсің мәзін? Ескі клуб не біләсің? Бара әлі памятны көтірайын, шында о. Білә. Шында ғылла о. Оқытушылар етішмәні мекенні? Оқытушылар етішмәйні мекенні әлік? Қоя етішсін. Етішмәйді.
Шо самаучка кешеләр күбрәк укыткандыр инде, я? Үләр мәктәп беткән. Менә Колосовкага да итеп Набиллаган укытып караны, косып кайтты менә берәр белмәенчә. Русса белмәй инде. Иван Кузьмич директор булып торды моны. Директор школы Колосовкага бездә. Ул битне Колосовка әлеге Колосовка бер сельсовет инде как үтте. Ул битне теге әлеге Удобрение янындагы Кульяктагы авыл булган ибет. Шулай авыл. Шуннан нема Набиллагаем, Набиллагаемның кайтардан икәннәрен. Нәйен сөйләсең инде аны. Сик буенда офицер булып. Нидә көтү көткәнне сөйләйм әле. Беренче сүзле классларда уже көтү көтә башлаган да, я? Көтү инде ул. Харык көтүе, хәер. Сыер белән сарык бергә ул. Шу монда тегермәне бар бит әле, утыра бит монда ягында. Шуның монда нигә Пятыйга таба бер урамны көттек инде без. Шу сиратлап көтү бер көнне ничә сыер анда шу ничә сарык шу сиратта анда ятаһың. Шуның икенче сират кисә, икенче сиратта икенче кешедә шундый гыйлә булды инде нишәтәһе. Шуңа без косып та кайтырга самалагайнык. Яңгыр кетте бит балай, куркыта хәзер кайтырга. Талип исемле Самирхан бабайның оглы. Булайта косып кайтайга, монда без булмай. Теге суыкта хәзер сентябрь ае теп килә бит. Август сентябрьләр. Шуңа теге карт Самирхан бабай ул исламлык утыр. Мынау ниләрек ярша картларның ниләре инде ул. Кардәшләре. Фазлый, янша шундый соны. Әмнә шулай итеп ситләргә көтүгә ебәрү ул теге адрак акса эшләтеп нитеүләндер инде бит. Акса бай табак тойдыру бит. Тамак тойдыру. Ул яклар адрак байрак яшәгәнмени, сөтәки. Клюшевкалар. Клюшевкалар адрак байрак яшәгән микән? Алар бай, алар моны бездә бит кулак иттереп ибәрүләр бу. Анда бер штук кулак булмаган, берсендә ибәрмәгән, сатмаган берсендә. Вот видишь, хәзер исламда сколько кешене ибәргәннәр. Менә шундый гылла. Моны Колосовкада тоже бер низа ибәрмәгәннәр алар. Тоже байлар бар иде. Гришка дигән бай. Тегендә букшылар инде особенно кулаклар алар. Алар ибәрмәгән берсендә. Вот, ансы бит менә тоже национальный проблема ансаның. Бездә сату нишәптер, нимә кәзер көчле булган инде. Көннәшү Бер-берсен күрә алмый микән? Кем белә инде аны шулай ит. Вот ая. Шулатны кайттык, укырга кирип киттек, уканы 5-6-га хәтле, 6,5-га хәтле укыным аны ташлап тагы балга кирип итеп куйдылар. Башмак сыер китәргәлек фирманың малы бергә яны башмагы сыера. Анда монау Кәреш Минисапай белә мен Нур апай ана Гайнулланың апасы. Алар даярка, 2 даярка, бер 60 бар инде. Шунда көтү кеттек Семен Рафаил белән икәү. Семен Рафаилны ярып алып кайтып киттеләр. Аны укырга бирделәр, ул җитәле бетәлде. Нигә кешеләр җитмәде, идеем бармагандыр инде әлегә. Ярар дигәндер. Картаенда шулай дигән юк. Укып мулла булмаса титтергәйдер. Шул менә сөйләй. Исегездә микән һең менә бәләкәй сак булһагыз да һугышка киткән кешеләрне менә нинде еңү көннәрен ничек исегездә калды? Ничә бистә булмасын инде. Сугыш вакытында Һугыш башлаганда ничә яшьне һезгә? 3 булган. Мигә сугыш башлаганда 3 яшь булган. Шудан каян беләсең? Һугыш беткәндә уже. Сугыш беткәндә инде 6-7 яшь булган. Ана аларын беләм. Сугыштан кайткан кешеләрне. Менә шуларны әдрәк исләп китәйек әле. Менә шул вакытларда шундый хәбәрләр битендә я почта менән генә килгән, я радио аша гына ишетелгән бит. Элек шулай инде кысбаклы хат, шуның белән генә килә, телеграммалар, телефон юк. Аның телеграмма бирерин. Шулай кайталар төшәдә инде. Еңү көнен менә например нисек ишеттегез? Еңү көнен 45-нче елда. Еңү көне шунда укытучылар ертеп йөрер инде.
Нисек ишетилди ауылда? Мына беренче хәбәр Ай. ауылдан ауылга нисек таралды ул мына? Шотлык инде, куда шот. Кайберсе ялаган була инде. Беренче хәбәрне ким алып килде, например, еңеү турында? Оны белмәйбез. Кем алып килгәндер, берәй укытучы әйткәндер инде безгә. Анда беренче класска кергән булам бит мин. Калган шарт булай. Шу сугыштан кайткан ни булгандыр инде Мөхәррәм бабай, Мөхәммәд Вали бабай, Мөхәммәд Яр, Мөхәммәд Рәхим, Дәминдәр агайлар менә шулар сугыштан кайтты. Безне йөгерешеп бара торган конфетилек мәсмәтиев. Кая конфетилек? Анда юк заман. Атай шулай буладыр инде, мине атай күрмәгән кеше бит. Онытылган ул 3 яшьтәге бала. Bilmey bitindi birey-birde. Может, теге үмиттә булгандыр, авдырып кайтып кирер дигән бит. Бай, андай атайын кайтыр дип, инем шулай нитә торган инде постоянно. Атайын может исән булса кайтыр дип. Ора шу немәкәй элек була бит инде сугышта үлгәнгә. Извещениеме чартма үлгәнгә. Шу 41-нче елда үлгән дип килде инде ул. Без вести пропал. Бул бабайлар авылга кайта башланы, шул атай безгә шул атайлар булгандыр инде күрәсең, безне эшкә өйрәттеләр безне. Военный формада кайталар неме? Формасы да инде как попало. Шундай форма инде. Кайберсе матуррак киенеп кайтты инде, аның төрлесе булгандыр инде. Безне йөгерешеп бара торгайлык. Һәрберсе бер көндә, икенчесе шулай. Тимербай агайның кайтканын белмәдем, күрмәдем, хәтерләмәдем. Хәтерләйм тоды Тимербайның кайтканын. Шунан кайттылар кемнәр безнең Мөхәммәд Яр бабай, Мөхәммәд Рәхим бабай, Дәминдәр агай, шун Әнвәр агайлар, Кәриштә, Хали агайлар. Шул һәрберсенә йөгереп бара торган инде. Солдат күргә. Башка нимәкә инде. Еңеү байрамнары нисек атмишәс теләйнеһеҙ һеҙҙең ваҡытта? Ул еңеү байрамы шәп булгандыр ул безнеңсә. Прямо урамда йырлатып йөри торганнар. Һәрбер байрам сайын. Бөек Октябрь байрамындан башлайсаң, яңа елга хәзер йырлаталар инде урам буйлап. То есть укытучылар апсагаларны демонстрацияга, әйбет? Укытучы йөртәбезне. Беренче майга, 9 майга обязательно демонстрациялар була, әйбет? Булды, улар постоянно. Шу солдат киемендә кайтканнар кем булды икән ул? Киеме дә инде аның шу сугыштан соң ары бередер инде ул. Тулып беткән. Киемне яхшыраган, может, алып та калганнардыр. Шундай гыйләләр булды инде ул. Шулай дип бит инде ул заманнарда шул абзыйлар кайтып, әдрәк колхозга өстәмә кул эше булган бит инде, кул эшләре булып киткән бит өстәлеп. Улар әлдә кайтты, колхоз бетеп бара иде бит инде шитай. Анда күпме бана безнең ише баласага, без фурман башында йөрибез. Фурманга фикер менә булмайнан башы. Фурман бик, монау биклек бит ул. Инейләр күреп эшләй, фурман башында йөри торгандык. Безнең әбиләр, нитәләр инде, еңгәйләр шунда шулай торып китереп эскерт янына куеп, аны ыргытып та алмай. Анда Хәпилислам бабай эскерт ия торганнар инде, шуны әллә тапайлар, әллә юк. Үстереп тә бит торган инде. Шундай гыйләләр булып калды инде унчата. Шул замандагы колхозның председательләре исегездәме, исемнәре? Председатель Муталов дигән, менә тимәшлек эшләде инде бездә. Сугыш елларындамы? Сугыш елларында инде. Оның бер сугышка барманым икән, бер көзгә генә шикелле. Сугышка барманым. Шунан нинең ана Талипның атасы эшләде ул председатель. У елданмы? У елдан карты. Әдрәк эшләп алгандыр инде бит. Ул эшләде. Шунан һоң сугыштан соң йөрүләр инде шунда. Ана Мөхлис бабай да йөрүләр, бригадир мәллә, председатель мәшәтмә. Шунда Мөхлис ул кемнең кеме ул? Мөхлис менә Валишиннарның, Тулбайда Валишиннарны беләсең. Шуларның ни аталары була, Валишин Марат белгәндер мөр. Шуның атасы була.
Bizim İstanbul'dan bargan bit. İslamlık olar. İslamlılar bilir indi anda Tulbayda көп bitalar. Şonda geldiler bulup aldı indi. Asla toklu. Sabataga nite bulmaytırgaydı. Bizni yaş vakit 20'ge kerak bit köbürek. Sabata tuzala koya, kartnayım alıp koya yaşarıp. Bilemem, minler asına tağıp. Üflep kılası vurup alıp kıyabızdı. Tağısam kitabı. Şoka kastırı indi. Şunun büyüklük şoka. Şunun bile yürünük. Sobata Soğuk altına. vakitte bit. Ha. 20'ge kerak. Sobata altına. Sabatanın altına. Onun nesi kebiştiren ne kadar? Beylep kına koyan ne kadar mı? Ha? Beylep koyan ne kadar? İşleten ne kadar? Böyle bu teki sabataga kirip ettilgen unuklu. Kuzgalmayın etmeyi. Yuka öyle. Zamana. Yunnaski. Elde bakarım kartmana soğuştan kayıttı. Ol bizge şaka işlep, şu sabataga, üryanı sabataga beylep, kaytarıyı veretir gayın. Şep kart buldu bekte. Moladi sana. Otayga kelgende otayımda sapsın bilbeyim. Ol bulgan indi buluğa. İneğin şu aydıp kalkuzlarda aşağını mı? İneğe Kalkuzda indi ineyimni tün yok, kün yoğalarga bakır. Mana da su şülkü var yine. Gündüz bir sen sağıp kaytalar, tünne teki uburki vakitlarında dağılıp giteler. Nege su şülküde oşuk nitip eğlendirip gittirip var yine. Su vakitları bulayındı bu. Yağmur. Yağmurda sulana bitin daşlı. Şunu gittirip su şülkü var yine. Öyle git bizim buna neyse. Matamat diğer göre. Matama tugul menamında temirlik yanında. Timirek yanında. Şunda tün boyu işlettiler ineyimler tünne barabı şu arış aşarga endi. Boyday birer kisek elektrik balık aytasan bitinde bana kuru başagan bolan hey. Xuday kuşmasın indi. Teknikalar yok. Yok. Kombayn birevde yok. Kombayn birev var, onu sürep yırta kalesler. Traktör. Kalesni traktör belekegen onu birey surette ko'rgansim da tayinda. Şol sürep yırta var. Ol bottan etsa xalqni olib sig'ib orqani bilan torttirib 20-30 xalq sig'ib onu tortib sig'arib. Traktör birinchi bir tükküne. Ha? Traktör birinchi bir tükküne bitinde. Kalesni iki oyunu. Birisinde ana Kosenka Nikolay işleyili. Birisinde Kosenka Nikolay bile bir kıyış avuldu buna Pokrovka'na Gogolevka'na bulayındı. Gogolevka tegen avulda var indi. O herdeyin o. Kalasuka'nın Pokrovka'nın eski yağında. Әлеге Шотманның дойкасы нинди авыл орны o? Ona şu indi şu samı. Gogolevka'nın neyi üstü nege hatlık var o üstte ta şu pasti tutuşayalgan endi bir avul var yine. Дойкадан үскә менеп китсәң, Гоголевка инеме. Onu bir avul. Bir retkene o. Урслар авылы инеме. Olar özleri de qaydır yoğalıp öttendi. Әлеге biz böyle gerek bitken bileyindi ana. Әлеге дойка орны нинди авыл инен тагда? Onda Менә Шотманныкы. ne? Покровка Покровка ye. теге якта өстөрәк. Анан да өстөрәк Гоголевка. И васкарак төштек Колосовка бит. Колосовка bu yağında Yeşilkol. Bunda karış. Mında Şirbak otarı bizim dayarkılardan neyinde. Şirbak babay. Şirbak otarı değilmeyince bana şu. Şulay titrgan. Покровка deyip atalağı. Bilyak yılgaga сыксаң, Bizim әлеге dayarkılardan neyi. орны Dayarkalar yaşagan. Tegi yak dayarkalarında Gogolevka tegene. Naшу Gogolevka birge Ragin oğlu почти что. Tegi yak aratta iskamını kitabu. Qayda Alexeyevka mı nemekay bir avul var elek. Timeşni bu yağında. Şunu почти barıp tutuşa yazgayın indi. Авыл биздин колхозга киргенмини ул авыллар? Кыргайла ya. Шул авыллар биз биздин колхозга кирейди. Колхоз Огонёк ine. Огонёк ine. Колхоз Огонёк. Yeşilkol. Tüge Колосовка, Покровка, Гоголевка. Ana şular bir kolhoz ine o. Olar taralıştı bitti indi.
Сусқа фрайларыны шулай. Сусқа фрайларыны алар. Сусқа фирмасы андай не, бәйбіздің бит мұсылманға ярамай ол. Кірді ауылға дұқсым, жесі кірмәсін. Все-таки шулай ойдырак іш ойырылғана, я? Османлар іші, тігі ауыллар іші. Шалаттағандай сөйлейм енді. Өзімде шу түрліштер, почтаға кіріп, қорт айтып, мұна 80 ешқа еттім, 82 ешқа. Міне мәктәптен есе бүттігіз, получается, хел. Мұнда ма? Айы. Мәктәп, ол ona сыбух қырлап мәктәп олда, ona бұра мәктәп бар ені. Айы. Шунда оқанақ бәді. Несенсе классқа хәтлім оқанағыз? 5 mi? Үскөм екен енді, шунан соң бұяқтарақ мәктәп салдылар тағы бір бұра. Дүртке хәтлік оқанақ бәді. 4-нче классқа хәтлім. Дүртке хәтлік. Шунан ортабан несек дәші оқу кете? Дәші несек ортабан оқанағыз елдерге ме, ал кетелерінім, қая? Ондайға барыға сабата болманы. Оқырға барыға. То есть, анда 10 летке ебіттігінде? Навиллағайым Колосовкаға берді, онан қосып қайттым. Қорқып ұрасылардан. Талғат оқымаған ішке. Бишні біттім. Алтынсыға кіргейнім, анда Семен Рафаевле башмаққа берді, башмақ кетерге кіріп кеттік. Сонан Рафаевны отайлы кіші бетінде алып қайтып жаңынан оқырға берді. Едені бітәлді. Мені сағет біле кету кетерге қалдым мен. Сағетті білейдің әлі? Ана соның біле. Фүлерінің атақын. Ол Сағет ағай хуғышта болды му тоже? Сағет ағай хуғышта болды му? Кет, қоян болса. Болмады ма? Или яшіне му? Инвалид бет ол. Инвалид. Томуштар инвалид. Соғышта қоя, Сафуанығына болды. Тағын неме кәсілейік? Шунан, мына мәктәп ерлары 7-нче класслар бүткәс, уже колхозда полностью эшләп шанығын, не бит? Колхоз эшләрендә. Ол мәктәп елларын бітіргәс, шу сразу колхоз форма башында еріп, бісән еп, шунан соң мен армияға кеткенсе прицепщик болып ішләгім, мынау Заекі Петкі деген бар ені Колосовканықа. Шуның біле, шунан Раянов Боры абзый біле ішләнім, мына Хабир ағай, Зәки, Халил, оларға Хабир ағай да прицепщик болды. Анда қайсы Хабирі? Қайсы Хабир? Халил. Дәулетші. Халил. Хабир. Біләхімдір бет. Дәулетшіні білемей. Тракторда ішлеген. Хабир ағай, мына яңырақ бұлтыр болды. Шул тракторда ені, яшенейінде тоже. Әлік бетінде, мес бетінде 2 бөлмәге 2 мес әйе, үйлерді. Шулай. Халын башлы үйлер. Солан башлы шуырдап суыт әтірғайны. Мен түшкенде совсем бәләкәй генә үйіне. Анан ойбыл Илдар туғас салдық мына шу ур әлі гараж. 2-нче, 4-нче үйінде мына бір салдық. Шетай. Үйлер бәләкәй енді ол, әрбір кішіні де шулай енді. Сонда. Салан башлы шауырда суыт яңғыр келсе үй тұтырып таз қойып анда. Сондай қыллалар болды ол. Мәне кәрішлер зоррақ ауылын неме, или Исламол зоррақ неме? Исламол зор, кәріш бәләкәй бетінде ол. Әліктен бәләкәй неме? Әліктен шу бір гіне ұрама? Олар ана неден, Ойдар Алиден көсіп келген ауылғын ау. Олар түрлерден келген кішілер. Түп кәріш болмағандырlar, кім білейінді ана. Мұна Ғалимулла ағайлар қоян көсіп келген ау. Мұна бет антыла бараланы, Халил ағайлар. Ғаниевлар ona şu İsterlibaş rayonundan köştelerimiz yakka. O Ғалимулла ағайлар мындағы кішілердер о. Ғаниевлар келген. Ойдар Али'den. Қосқын яғынан мұна нелер келген о. Шулаяқтардан келген дейлер. Темір Улат ағайлар, әлі олар şu қосыбырақта ерген кішілер болғандар әлі. Боғыз айтаны. Кетінде. Бұрын ғана тауаратында отырғанға қасқын тегенлер аны. Жоқ, оны айтмай бәлі бей. Теге яқтан келгенлерін айтын. Ер бергенлердір? Бермегендер şu ана теге. Шунан соң мына хуғыштан соң бетін әдірек тұрмыш рәтлене башлаған бетін, не бет? Колхозда, конечно, әлік
Менә бабайларның һөйләве буенча, әбиләрнең һөйләве буенча, зарплата бирү булмаган, теге талышка дин рабочий отмечать барганнар. Койда зарплата дайсың. Трудадин дейді. Трудадин. Кыйга бер полка. Сыдап бара. Бір таяқ. Ул ошлык берүү 1000 яра онысын айтмайын. 950 ме? 57 56-57 ошлык бердилер. Мен пресепщик болуп башладым мына. Аранов барыйда не шотманны калар и Зайка Петки деген кишилерде. И армияга киткенде? Шунан соң армияга кеттим мен. Кайнамнар алган буга тиген ашлыкын. Үситлер ярым ашлык бергенлер. Первый раз берүү. Элитин сыйлда. Хат мына нендетлик буга. Не ашлыкта бирмегес ул Трудадинге гана ниске яшәгәннәр һәм менә халык вообще. Оларга сен бетный. кодаклап бергеннәр. Бер кодак, бер кодак, бер турутка. Кашыклап даже таратканнар. Даже. Юк инде датага кодакны инструктиргәннәр. Әлдә мен шу пресепщик булып 2 елларым миңа армияга баргас әйттеләр, что мына 3 ярым ашлык алдык эшләгән. Кайнам хат яздырган. Первый раз шул ашлык. Сәния пайдан хат яздырган. 57 елның 58 еллары була инде ул. Шу елларны. Мына гыйлладен ди булган. Вот тиңе. Шулай дип элитин сыйлда армияга киттеге, каякларда служить дип кайттыгы, хезмәт итеп. Армияга киттик без Мияка районунан күмәк кенә киттик. Бер 50 угандырар даже. Дальний Востокка киттик инде. Армияга 12 яшьтә алалармы или 12дәме? Ничә яшьтә алалар? 12дән. 12дән бар алалар. 12дән. Нигә Силәбегә барып еттек, Силәбедән рәхәтлек поезд, анан Тавернягайда мал урынына тияләр, мал күп китереп. Әллә 15 суткалы барлар, итәләргә бер топикка кертеп, шунда кибер ятасың, сухарый. Кипяток белә. Шәкәрендә мал гына бирмәйләр инде. Анда риза булыр идек. Шу сәркин һәр бер топикка китереп кертеп, шуны тагып алып китәләр. Шитада яттык, шитада мунса керттеләр. Шунан Шитадан Амурская область, город Благовещенскийда башланы хезмәтне. Ну була Шитада мунса керткәс, киендерделәр. Ой, малай, бер-берне танымай торабыз ай. Сәсләрне алып ташланалар. Пилотка инде, пилотка. Шул декабрь айында, 11 декабрьдә киттек. Шунан анда хезмәт иттем 1 ел. Шунан соң Приморский крайда Халил белән рядом булганны аны белмәдек бит. Фотосын салгас кына белдем. Уже мине Хабаровскийга алып киттеләр. Шунда әзрәк укыткан булып ди. Ошепка үтү бармы? Ошепны шәс үтү. Ой, булмай ул. Интектергәне шул инде. Строевой. Ай. Шак-шак алтатып деген. Әллә өсәй ошепкалар шорт бохозлар. Каты кирзы итекләргә өйрәнеп китү кыен булдымы? Безнең ише кешегә итек милый. Первый раз кыю бит. Аны итекне кигән кеше менә бит. Күрмәгән бит аны итекне. Ну тегендә Амурская областька бар итерәк аягы шый башлар инде моны 30 градус 40 градус суыклык. Моны терпи итәм. Быйма юк. Солдатка юк, су. Портянка инде. Портянкасы да аның жылы түгел әле ул. Бер сепрәк, считай. Тегендә Амурская областька бардык. Әйе шунда. Нинди войска ины? Нинди вид войска? Мен саперная ротада булдым. Анда войскалар күп. 60 кеше үзебездән генә киткән, 50 кеше. Төрлесе сортировать алып киттеләр. То бул не ягына бүлештеләр дә куйдылар инде. Анда без калдык. Амна военкоматта әдрәк һорау юк ни. Кем булырга теләһең дигән һорау юк ни менә. Әлләлегесе. Ни бәкәй сидәйсең син? Анда коматны. Анда комат юк, көтүгә тигәдә дә барына калар. Поездга егер. Тиәйдә мал урынына. Амна все-таки бит документация әдрәк булганмы? Менә документациясы барына. Свидетельство о рождении барына бит элек шуны буенча алганнармы? Нисек? Документка барып нисек ине?
Мына армияга алганда паспорт берилерме? Жоқ, не дей паспорт. А нисек тогда армияга алалар, ана мен без паспорт? Военный билет. Без паспорта сразу военный билет берет. Военный билет қайтқасқын алдық өйтәлі. Несен сыйларны. Военный билет болды. Паспорт. Жоқ, ол паспорт аппараты. Свидетельство о рождении да yok mu ne? Военный билет и все. А свидетельство о рождении бар неме? Бар байшулда военный билет яға бетінде. Метрика. Шуны әлі. Хабаровская барғасыра қатырак болды меңа. Бұл яқты ой, осқайын тіктіре тұрғанылар. Ошау самалы. Қора икмек. Вроде бы хоғыш біткен. Соғыс біткен еллар бітенді шетай. Ең тіккәлі шу ослық. Бітін іш. Теге стариклар олар ошап қойған бетін. Бізге бұл кісін ұрыта тұрғанлар бақырлар. Оны яғатлап тұтып алып. Икмек шорпа беле соқтыра тұрғанлар. Әлде сусқа бір неде ротада сусқа бар ene. Шуны өзімізге қорап, өзімізді ошап әтберләдік енді шунда. Хозрота деген әкәмәт бар ene. Бұлай дейге барғас, Приморда да ошау яқшы болды, Хабаровскіде да ошау яқшы болды. Мен полный ризамын. Шунан Сахалинге алып кеттілер, анда әлі 4 ай болдым, әлі 5 ай. Қойда немекай, оны тегі сапер тегесінде, сапер міне енді үшітай. Раб силы енді. Строй бат deyip әйттім мен аларға, строительный нәрсәкай. Мұнан бір дей бар енді, Зия деген Амур болысында. Жылға ма? Жылғайы. Шуға көпір салабыз да, теге танықтылар өткерелерді как өттебе, неге Китайға қаршы шунан оны 2 сағатта шартлатарлар. Мұра сапер. Шундай болай кәр сапер. Бәттәс. Көдел көкке сұралар инаны башы. Тегелер бұяққа керек сығалмасын. Шундай ушепкалар өткерлеріне? Ушепка енді о. Ушепкасы да шу бір әкәмәт енді о. Не поймеш, менен аңламанымда жүріне башыла. Шулай 3 жыл қызмет еттік біз. 3 жыл даже? Бәттәс. Ол бет әлік марфот қана 3 жыл ішләйені бейті? Мен түрлі шастыра Марфот ішуде көбірек служиттілер мекеннен марфотылда? 4 жыл олардың. Олан 4 жыл? Одақтағында жыл болып қалды. Марфот. Вот она как. Шуғатып озақ болып? Түрлі шастыда болып алдым. Береговой охранада Сахалинда қойдылар өзіне. Тоже матросский енді, киім бермәділер, матрос енді обеспечение бейс. Шондай болды. Шодан строительный да болдым, неде Хабаровскийда. Шу саперный рота. Әлі 3-4 неде өттігінде. 3 жыл өсінде. Да. Шондай елелер В общем, болды. Холдат бесплатная рабочая сила енді везде болған. Холдат везде бесплатная рабочая сила болған енді. Шул бесплатный рабочий. Эшлетелер. У саперный рота специальный был. Она в Амурской области. А саперный рота неме кайтып аталасын алу. Строительный рота. Олар гел бақыр қолларына кіріп түшмәлерінің шу кирбес дегенде қоя город свободный бар ені. Қазір город деп аталайын, әлек станция свободный. Шунда кирбес сушатып, олардың іші бек тығыз болды. Әлде мен бұл саперный ротаға әлегі. Бір нендейдер Москвадан келділі, бір майор нейтей. Шондай, мұна подбирайте енді өзіне. Қазір мега шондай сұрау, 2 сұрау берілділер. Тегеде 5-қа бердім мен, возьмем. Әлі яғыш олды ұшатты. 5-қа беріп, әлегіп кеттім мен анда саперға. Адым қалған ана шоу строительный батальон бақыр қайлар. Нық жалқалары. Бүтін ауыршаларда. Әміне армияға кеткен сәдірек орысса білейін негін ма уже? Білесің я. Несек үйреніп кеттіген орыс тілеріне? Орыстан қорқып яшайдық. Несек үйреніп кеттіген орыс тілеріне? Үйретайқан шоу қызмет, осылық. Ярты елсында өшіп кеді үйрендігі да, я? Үйретасың, дай
хлебті сұрай білерге рахмет. Мен, правда, әзірек білейін мен, мынау зайке біткелі пресепсек болушылар менен да. Мынау қорағай отыртылған бет. Шында шу қорағайлы отыртылға наты біле білсірсік аны. Мен Нұр апайлар отыртты, аның бригадасы бар ені. Қорағай, біз отыртқандай бар ашу. Қорағайлық мұнан. Қорағайлығы, е. Зайке біткі сұр, наты деген әлік трактор бар ені. Шап, ереу малай. Керешімнен ішлей? Саббық шу, ағай, мен отырттан тәй берге. Аны әзей ол ағай, жоғайнан. Ато, мен қорап үстерін тип кетіре керемна? Біз еттік, мен сырып кіна отыртысылар, колхоздиклар отырттыңды. Бригадасы бар, мен ұжапайын. Біз оқушылар отыртты. Мына бұлар да можыта елеккендір. Мынау Ғалиболланың сабынларына қатылық тігенен башылап, бұяқа қатылық сүрдік бұданы. Ғалиболла қайдылда бетіне қорағайыны. Біз қорағайлық шуайын шо? Шында еллер туған қайы. Ең біріншісі мәртебе ошлық бергенлер 58 жылына бошқа бір колхоз, бір ошлық алмаған бет, біләсің бұл қатылық. Бізге үш сеттер ярым ашлық бергенлер, престепшік болып ішлеген есін. Менге шуны сұрап тұрайын мына. Неше бұл колхозда семенной фонд қалдырмайынса 5 акционға еткенлер де йосканы кері тоша башлағандар. Ненде тупыс болған ұшы? Бошы болмаған аны колхоздың. Алдырға бетіне шында? Юғарыдан құшалар енді шулай. Шулай. Вақтық нейіне қатлығы еті? Вес, кілетті, вес. Мұнда кілет тұлып ашлық тұра. Ол немекейті батала тұрғайны, шул ашлықлар. Тейу yoğana. Голубинка. Голубинка ашлығы. Мырайнан бар. Не олай болғаны білмеймін. Не шухатлық колхозникне издевайттарнар олар. Сол от брискаларынан кері семенный фондына тошағандар кері колхозға. Біз бәләкәй сақта бес ана шу түйеп ұдатайдық. Баланың өтерісін ішленілген мекен өтігі күреп тұрайдық. галочкасын көбірек здап айттық. Урожай деп. Показатель сүндірейін деп, көбірек? Шулайдыр. Показатель сүндір, планы сүндір. Бұлай урожайны үш сетнер ярымнан олмай тұрған енді. Гектарнан. Шондай. Біз кеткенде үш сетнер ярым ол бек жоғары урожайны соған. Шуңа ашлық бергенлер өгізге. Тракторлар неге қарайыны елдерім тайысына. Мұна бет, өденің тайысы болмаған, өденің әлігі көк трактор толып ятмаған. Шол Бекметов деген ағай ішлейіні. Теге Хыппылесламова едіне шол Бекметовқа. Әлік мұна ойырып ошаты бар ені. Трактористларға сыры икмәк, бұла икмәгі, бірге арыш икмәгі. Не ошыл айтканлар бай. Шунан Хыппылесламовай водовоз болып ерейіні. Теге емарлағанда икмәкіні ошаған Бекметов ошасы тейіп тегеді істедаға бәрген. Хыппылесламовайды допросқа сақыралар еді. Теге Бекметов та келіп етті. Бекметов шуны білмеген бізге арыш икмәгін берген. Шу күннен башлап арыш икмәгі бітті, бұда икмәг ашай башланы. Әлді Хыппылесламовайға рахмет әлі бұна. Ол ұсқылдап тұра бетінде арыш икмәгі. Жүріне башта салат екен мана кіші. Вот это да. Шол ошылықтарны мынада хауд дегірмәнлерінде өткергендер бітінде, я? Өзе біздің колхоздың дегірмәні болған тейлер, ебет? Бар ені. Шонда кім ішлейін онда? Біздің заманда Ходоревның отасы ішләні. Кімнің? Ходорев деген дегірмәнісі бар енелік мұнда. Ходорев? Қата әліктісінде білі бұлайынды. Сабырхан баба ішләні. Кім? Сабырхан. Самырхан? Ол исламалық о. Неге көсіп кеттен аваднайда. Оның Тали бітімні, ғайша етімні қады бар ені. Фамилия несі ені? Білмеймін. Атылғы жүн мі? Кімнің? Самырхан бабайлардың. Алла енді шолай шекен. Атылғы жүну, ие. Мұда бегешлердің қарындаш енді. Сен алтын жадырмайынды бегешлер ағасылары келер. Шынан Самырхан
Гайса байшлан анда тегермәндә. Гайсабай эшләгән миндә белән Кәрештеке. атайым алып барайны. Әйе. Ана Кемнәрнең кемәру? Анда? Гайса бабай не Кәрш районы. Мусин. Мусин Гайса. Гайса бабай Кәрштә. Безнең атайымнарның хәрендәше ул. Гайса бабай, ана теге Уелдан бабай. Ул абзый кайда тора инде, Кәршнең кайерендәрәк? Кәрш не ана Ана менә байның орынында. Менә байга йөртелде шуның орынына Кәриш. Гайса байлар үлгәс. не буяк рәттә торайнылар бит районлар. Район айтмайым бит, Гайса байны әйтәмен. Районның картатасы бит инде Гайса бабай. Вот. Ие. Шунда Неше Райапай тоже трактор йөртеп өлгергән тешекле бит, әдрәк. Тракторын белмәйм, ул шоферга укып Шоферга укып тракторда йөрмәне ул. Шофер бул. Трактор, машинада йөрү шофер булды. Первый шофер ул. Хатын кызлар. Ие. Смотри-ка. Менә Сидиков Салават. Икесе бергә укыналар микән? Икесе дә нәдә машина бирделәр аларның. Ашлык ташы бирәләр ул. Шунан тегермәнсе булды ни. Шотман әллә кем бабай әле ул? Антын белмәйм, Гайса бабайның эшләгән беләм. Шотман карты булды инде ул. Уелдан бабай тегермәндә йөрмәне ул. Будаев Андрей булды тегермәнсе тоже. Шотманлык. Менә Камилларның атасы, Будаевлар. Шәп карты инде ул механизатор яхшы, бригадир булып эшләне ул заманында. Ул хау тегермәннәр бит елда буыны трип Бу инде кудасы бөтен авыл бала-сагадан башлап. Аңа кая йер иткергәннәрсең, ул таш нимә келер менә? Ничек бузыгы? Ул агас ташы, ул таш ташы, ул йер ташы, без йер ташынык заманында. Агас салада, Ялда алып китә ни? агас салада, Ташкыннар. йер сала, агас салада йер сала. Аны йылда алып китә шул. Алгайны. Шунда Миңа өйләндең. Декабр айында. я шул 61-дә кайтып митмен. Миңа кайткан Менә шулай дип, килгәннән 61 елда техника заманнары бит беренче космоска осусы Юрий Гагаринның хәбәрләрен ничек ишеттегез? Хәбәрләрен. Әллә инде анда ни Тотальный радио. коммунизм төҙү барган бит инде. Оғансы бар инде. Паникан тип сөйләйләр инде. Сөйләйләр инде, ныклы. Ни һәр вакыт килеп атнасына бер мәртәбәме ни итә торгайны? Лекция укый. Укый Шул торгайны. аңлатып бирә торгайны хайрулла карт. Политинформация инде. Политинформация. Как будто бы Гагарин исхан икән, менә шулай тегеләй булай дип сөйләй торгайнылар инде. Шул безгә. Менә дирәк колхозлар ничек аякка баса башланылар, хугыш, менә 60-нчы елларга. Свет кермәгән бит әле ишәй бит. Свет юк инде ул. Шул күпмедер ниткәс 60 ничә елны керде икән ул. Башта бит фермада дизель генератор булган диләр. Лутфуллага эшләткән. Әйе. Шуннан башланган бит светның. Ул ито фермада гына булган, бит. Фирмада гына инде башка бер каялай ул. Безнең лампанда. Ул 60 елны свет керде ул. 67-дә түгел микән ул? 67 булырга тиеш шул. Мин почтада эшләйм анда уже. Шулай дип армиядан кайткас, әдәк колхозда эшләгәс, Колхозда эшләп, сал сыгару ята Уфаларда. Шуннан төрнештә йөреп, шуннан почтага кирип киттем мен. Сарык көтә идем. Шаймардан әйтә ул бригадир. Талгат Гафар бай ташлагайны. Нидәле ти? Почтага кирәләр. Син эшмәйсең дә ти. Кеше табмай ти. Мин әйтәм әллә, уйлап карарым әле. урысча һөйләшә беләһең уже. Сарыклар кертеп яптым да, кичкелек инде икенче көн тагы килеп ятты ул. Әйдә инде Талгат. Шуңа кер инде, кеше табмай. Уже отталар узган Гафар бай ташлаган бит инде. Элек почтальонда Гафар мени. Гафар бабай инде. Гафар бабай инде. Шунан алдым мен. Сыппух агай булды ул. Сыбух белмәйм. Тәүдәрәк Ул балда, почта. булган, ие. Азрак булган шикелле. Анда түземле кеше кирәк, сыбух түзелмәй анда. Хәттәт. Әйе, берәр сүз генә әйтеп карасен аңа. Шуннан соң
Шул почтага мен әйтәм, ни булса була, буларга да кәңәш иткәндер инде мен әйтәм, кирәем. Эшләп карайым әле. Шул көндән башлап эшләй башланым. 66 елның ничәсе булгандыр. Шуннан соң Илһамлыгы да кайтып керде. Шмиясе. Шимет. Һез бит әле армиядан кайткас, уже почтага кергәнсе мин холопайны сырткан. Мин холопайны сырткан бит әле. Шуны һөйләп үтегез. Менә ничек таныштыгыз ул? ничек танышаның өчен үй аркылы гына танышу буламыни. Бу менә ирештиреп үтә. Шавали тип, менә әллә Идрис Шавали тип, исе букша торгайны. Шулай ти. Шуннан соң менә куып алып киттем дә ана сөянке янында. Мен әйтәм, мен сине аламын. Кәләш китеп. Бу риза булмай. Бары алам мен әйтәм, мен сине шунда куып киттем. Шуннан әллә шу гашык булып киттек инде. Бу риза булмай инде хаманда. Мах бермәгән Ай, башта. мөхбир ма, егете бар, куда шул карнай салават. Заразы. Менә Шуннан салдырып алдым мен аны. Мин холопайны. Әйе. Кеп чыкты. Авылдагы беренче халукай булгандыр инде. Ha? Авылдагы беренче халукай булгандыр тим. Булай апарып онайны, Хэллоуин инде булай. Кәүдәле генә. Ябык кына сөйләп түгел. Исеменә туры килгән бит инде. Мин холопай. Вот. Шундай гылай. Шуннан хәзер бу почтага кирип киттем. Ни менә шулай танышып киттек дә никахлаштыгыз, менә нишләттек? Ничек менә брак шул вакытларда ничек ине? Ул Никахлашу. минем бабай бар иде, без Султан карт. Шул бер-ике стакан бергән, бабай кызыңны бирә һәм атыйм. Була ул, була. Тегә риза булды. Хәзер әбигә бардым. Әби дә риза. Хәзер шу демсевер бар инде. Нимәкәй? Демсе. Димләүче. Тегендә бу Мәрҗәм икәвемнәрдә утыра. Шулан бардым, Мәрҗәм икәвем әйтә. Бар да куй инде балам. Тәлгатка. Яхшы малай үтә ул демләнә. Награк. Шулан бу ризалашты инде куда чорт. Шу декабрь айларындамы? Әйе. Не? Никах. Никах укыттык та. Шулай яшәп алып киттек. Кем укыны? Никахны кем укыны? Менә шуны ишләмәйм мин. Не идер бу? Хасан бабай. Хәсән бабай. Хасан бабай укыны. Шуннан Мулла бабай укыгас, сельсоветкә барып еще язылып кайта. Онда да моны яши итмәй, 2 ел кирәк. Сельсоветка бардык 2 ел. Смотри-ка. Нигә? Яш кигән актердә бит мин аны. 17 яшь. Справка бирделәр. Справка бирделәр, муллага гына Хасан бабайга гына, ашта укысан никах. Башка риза түгел, Асхат абзый эшләйне шунда. Тәүге бала тугас кына Справка әйе. 63 никахлаштык. Абылай. Шулай казак илләләр инде бай. 60. Сөйләй башласаң. Бәләкәс кенә, шунда яшәп алып киттек. Менә шулай бәләкәй генә, шулай гына. Ана бүлмә хәтлек тор инде, шуннан сакы зур. Шыгырдап торган хике битне шунда. Ер идән түгелдер битне. Идән әйбәт инде. Идән бар. Идәне бар иде, түшәме бар иде. Бер бәләкәй. Тәзрә бер генә кат инде малай ел вызлатып тора. Пыялата булмый. Пыяла кая, юк бит ул. Анда пыяла дигән әкәмәт юк, 61 ел. 64-тә өйне алып кирдек. Бер үй салып кирдек инде бәләкәй генә. 2 бүлмәле. Менә нинең Эсхапайның өе бар бит, менә шуның күп грәгенә инде. Алып кирдек. Аны Әйбәт инде. айрат белмәйдер ул. Юк, менә гыйлмихан яшәп бит әле. Аны элек көйне дә белмәйсеңме, сүткән? Беләм, беләм. Сүткән беләсең моны? Тегендәге өй. Түгел Андагы тугына монда гараж урынында. Смактагы. Шулай башларып китте инде тормышлар. Шуннан почтага кирилеп китте. Почтада 30 ел эшләнде. Шалт итеп 30 елларда үтеп китте. Менә үтте китте гомер. 62 айзик. 82 яшь уже. Бә, син сөйлә хәзер калган. Ни, әйдә дәвам итә бит. Менә хәзер битендә һез почтада эшләгәс, һез битендә күп кешеләргә хатлар китерәһез.
Пенсияларда торатағы бітіндей, Bütünesi benim işte. Bütünesi. Ol mal olsa, yerini yuva alıp gitse, ol aksanı men tüleyim. Pensiyonu men tüleyim, bol aksasını men tüleyim. Tağır ne bakay var hala? Bütünesi benim işte. Вот. Почтальон işi yapıldı. Посылкалар. Посылкалар. Фурман. Гази. Ama Eski. fasılkılar abiler bilemeyin, elde bu yardım ete turgayını. Ama bir tuturga gerek her birisine. Şunday ağır işler buldu. 12 kilometrega yeriga turuk kiley şu. Yıllardan taşınım bitmeni. Yıllardan даже? Yıllardan evi. Şotmandan tugul. Şotmandan. А Şotmandağı почта отделение қосылды. Şotmanda 12 yıl mı işlege Şotmaga küstük. 70-ші yıllarda. Neçenci yıl bolgandır kim bileyin dana. Почта отделение. Şunda işley Егіл başladı. отынан үйрі бетінде. Ot, koya. Шуңа күрә бына сирләп китте бит инде хәзер буыннары халкым тиеп. Ot bile yürüldü bu. O beni ışıp durmanı da mesela. Otlayı verem de ot yurtta ortadan yığırım. Yıldarga hatlık. Şunda yığırlar oldu bu. Ne sanat olu, arbat olu pasılkı. Күнге onarını alıp gidip ızdavaytasın, onu alıp kaytasın bu yakka. Қоя шуғатын еберіш болған соң Ha? Кім-кімге немеке ебергендер соң шуғатылым посылкалар. Қазір жоқ бойты Bir məldə nə bit? Pıyma basıb kitdi. İndi tigə bilməylər. Min tigəm şularga kişilərə. Yedi verip pıyma basalar. Yendi bərəbir də Ulyanovskiga şunan pıymaları jiberələr. Toşkent yağınan pasılkı indi. Unar. Bu yaktan tağı vereler. İttir, şörttür, şundaya kabatlar. İtler, nesik barı bittik ama. Тұлғаған итлерді енді шында. Ғылмихан апай көп салайыны ғыбайларыларға тіге зинурларға. Kubeyni o, bana Мына Ғылмихан апай. Züfer'in abileri, apasım abisem o. Қонақ бек әбінің бір туғаны болды мекен оны Bir деген. tuğan ikisi birge. Шулар яғында шулар салайыны көп. Onlar pasılkını alıp gitesiniz, davaytasın, onu bu yakta alıp koytasın. Elik pasılkına bit. Onlar xattı anın, xattı bit, bravo xatlık. Alı bit, niteler koyun. Telefon zamanı түгіл. Вот. Nesik tüdülgen o, nesik bilmeyim. Балалар да помогать иттендегі Олар газетке енді. ядып, нетеді башларына ядады, кімге Олар таратыға. жүгірті. Ол бит бешер, алтышар... Evet, akşamlarda onlara da veretim bu etinde. Мында қойтқа садақ велосипедтен үйрейін өкеді ме? Таратырға. Ha? Велосипедтен үйрейін өкеді ме? Yok, Велосипедке таратып болмай бит. motorörler verdiler bir mertebe. Motorörler bile bir iki şeyler verdiler öyle o ya. Әллә? Var. Солайдыр. Asıl eski kadar сдавайтым. Сапет veremiz diyenler elik bit pasılkı kup. Onlar pasılkını alıp gidersin, onlar da bu yakka alıp kaytasın. Şunda yendi o. Шулай деп. Отнахана несетте бір барып қайтайын ағыз. Отнахана. Или Только воскресенье ял. Только воскресенье ял. Күнде барасыз міне? Күнде бар о. Жылдардан ташу кетелі о. Пенсия таратайыны таратып үлгәшәлмәсә сугыты көнне. Şu an ilgaşı bulmaması mı koştuk? 6-7 yıl bu işlerine. Avluda. 3 yıl. 3 yıl gına mı? Şu an şotmana kuşkes, epey ödeme durup kaldı biz. Şu kubininde oy. Аның грамоталары неләре күп. Ey onsanım. Талағатаға хәл бітінде міне почтальон болғас, почти местный разведчик болған бітінде. Любой ғайланы кіріп, біліп, үйреген хәл көрші ауыларға да торатқан хәлдерінде бет. Покровка, Колосовка, Висменеместе бит. Яшелкөл. Кәріш. Висменеместе. Ол ауылдар хәлге кірді ме? Вис. Onun Gugolevka деген әлі 10 километр созыла. Ең башта бір брик қарт деген участок войны итмейсі болмайды как? Аңа айтарға керек. Шырбақ қарт. Мына біздің даярқылардың нейінде. Онсы пакыр неде? Yolның оң яғындайыны. Білмейінді оны. Мына шоу газетлер, журналар торату бойынса нендей қойлар нық көп алдыраларыны газетлер бойынса.
Нинди койлар? экземпляр бармы? А? Экземпляр ма? Мына. Ул һәр берсенә Какой-то соревновательный не булган бит. Кем Шулай. күбрәк подписаться ителә? Мен алардан сорап та тормай торгайным. Сәпәем дә сәпәем. Правда, коммунист булган икән, правда, известие. Менән кушалар шулай. Андыйлар ядам, тегеләр не ядың, не тегеләй булай, дип нитәләр дә мәйтә, мана Габдулла яздырды. Гатәтүли. Алар яфрам. Индәшмәйләр тегеләр. Алар малды булай инде мина. Галимуллагай күп ала ине. Галимуллагай да апара ала торган. Укый торган бит Галимуллагай. Укымышлый аны. Мин аны теге ялтыр нык матур органик журналларын истәймен. Бу шул картинкалы матур. Вокруг света әллә нинди Вокруг света алдырды. Шунан соң нимә кайналыр Галимуллагай? Юный техника молодежи. Техника молодежи. Кубалдыру. Алдыру яман ул. Тагының бер яраткандай бар ине әле бай. Нимә кайгына инде? Аев. Аргументы факты. Не керек булган икән аңа? Шуны алдырды бай. Килгән. Ha? Биләте килгән. Укыган инде күрәсең, укыган. Вот бит ая. Нак укый торган Галимуллагай. Мин шуны беләмен. Шулай туган. Үтте китте гомерләр. 82 яшькә дә еттек. Менә шулай дип хәбитендә төрле авылларның нисек бер-бер артлы бөтүләрендә күргән хәбитендә. Ничәнче елларда менә һуңгы кешеләр таралып бетте менә Покровканы авылларынан, Колосовкалардан. Тарала башлана ул. Килә башланды. Ничек әйтергә? Колосовканы, Покровканы, Гоголевканы Габдуллага обижайттылар. Нидер? Партком битендә. Ул алай ярамаган да бит инде. Шулар нитеп тегеләйтеп булайты, вот тегендә эштә фирма бар инде, суска фирмасы. Аны бетерткән булып трактор бригада бар ине. Аны бетерткән булып Колосовкада белмәйм инде. Я капризны иткән у якка белмәйм. Әне Парторукның үзе председательлегеннән өстәрәк ине менә, үтә ине менә. Партком бит инде вес команда бит итә. Анда элек заманда. Он бер высший прыгнет турсать мышлей. Бер кемдә. Ул көчле. Шундай гылла. Может, шатманнарның йөрәт булганга, йөр кирәк булгандыр аларга, сабынлыклар. Арсыла булгандыр. Шулай да. Колоскана йөрәк күп. Үзе бер бригадина бит. Бригадина. Алар кая тарала башланалар менә шул авыллар. Кая күченә башланалар. Колосовкалар диде. Мекәдә Мекәнең башында бер авыл бар бит. Шунда, Завгородныйлар шунда. Радниковкама. Ярлыков. Ай, түгел, Ярлыков. Ярлыков, Радниковка, алар колоскалар шунда бар әле. Менә күреп торалар алар. Демскийга. Демскийга күчтеләр анда. Габдуллага таратып бетте алар. Вот ая. Шуннан соң деген әле ул. Уша весь ситкә киттеләр инде, ташлап. Йортлар утырып калды. Кирпичный дом бит инделәрнең. Аны күстеп алып китәлмәй бер каяла. Колосовка, Яшелкүл, тегендә Гоголевка, иңестә теге бер үзе яшәгән бер бабай. Я шуны Колоскага күчермәннәр икән белмәйм инде. Шуларга газет тараттым мен весь подряд. Я карыш, разбросанный бит инде малайтып йөргә кирәк. Вот. А юллар битендә Юл кая инде ул? Юл. Калган юл гына инде. Ат юлы гына. Ат юлы теге эскерт тарттыралар да яз көне тәгәрмәскә урала. Халамла баткак. Аны бер 50 метр барасында тазартасың. Үтеп булмай никак теге эскерт тарттырган нигә. Уралып, яһәлләм интегелдә инде уйнагда. Вот атна. Шу бит әле 12 километрга йөрергә кирәк. Тау буеннан күбрәк йөри торган инде. Талат. Беләк юл уңайлырак инеме? Не, менә кысыктан. Кысыктан минем юлым инде, әле биткән бит аны. Аны беләм. Яшелкүлгә мен тараттым аңа тоже. Менә бу юл халы нисек башланды менә? Дамба менә. Ha? Менә бу юлны нисек хала башландылар? Ничәнче елларда? Аны инде Ничәнче елда икән ул? ничәнче ел булган? Иркенә безгә кайсы елганың әле нигин шу туры юл салыр өчен Талгат белән икәүләп талын кисеп татарттык. Ана шу елга инде ул, Жерекле елганы.
Турыга шу бит тазар. Yol yarıp bildik. Шунан соң сала башланалар инде бу юлны ничән сыйыл икән точно белмәйм. Ничән сыйлар Шәвкәт дизелдәшләйде. Анау Аскаров шунан шатманнан берәү шулар жол күтәрделәр. Нигә ни килде бу аю? Артисттан берәү. Жол күтәреп шунан китте инде. Ничән сыйлар булды икән ай? Точно белмәйм шул инде. Уже колхоз Урал битендә, Колхоз Урал. Урал вакытында ебет. Председатель коминанда юл халаттырганда. Председатель мынау не белгән ул? Туганов микән ул? Күп булды инде алар. Ана елдәрдә дә ни безнең Нурия киленең кеме була әле ул? Валишинмы? Не? Насыров. Насыров. Ишеткәнең бармы аны? Насыров дигән ни елдәрдә эшләне тоже председатель. Председатель. Елдәр белән бер колхозда. Туганов. Председательләр күп иде инде анда. Эшләне инде. Шуннан гына Рауль эшләне бит инде. Мине кайыш дигән эшләне. Рауль соңыннан гына эшләне. Туганов анау Хайдар агай мәлу Валишин. түгел. Хайдар агай булды. Ул да эшләне бит. Ул да эшләне. Хайдар агайны беләһеңдер әле. Валишин. Елдәрдә. Яна. Безнең Исламулдан барганда тәү Шулай ул. уң якта. Шунан Минекаев эшләне ансын элек битне партком партия кая направить та шунда бар Без эшләне. бәләкәй сакта Муталов агай эшләне. Муталов эшләне, Муталовны ишеткәнең булдымы? Тимәшнеке ул. Ие. Монда уелда картта булды әле ул. Председателем. Уелдан бабай. Ана Яшелкүл Резван бар бит. Шуның атасы була ул. Әле үлде инде Резван агай. Менә быелмы, былтырмы? Беләһеңме? Картайма килеп ирне микән? Резван. Бер килени шикелле картайма янына. Шуның атасы ул. Безнең авылдан председатель булган кеше булманы шикелле ул. Рауль. Ну, ул Казактан бит. Рауль да 15 мең 16 мең эшләне инде. Ней? Туганов. Факия пайна. Ай, Туганов беләһеңдер. Сәгыйд апай белә бер туганның ире була бу. Безнең җирдә була инде ул. Фокияны беләһеңдер ул. Менә шулай дип почта да эшләй бардагы мин халапай кайда эшләй берне? Колхозда инде, сүгендер. Даяркада да бер елга якын эшләнем мин кеше урына эшләп торган вакытларымда булды. Шуннан быда караным. Торык бәрәннәре караным. Торык бәрәннәре неттем караным. Шуннан яй бит инде сүгендер. Менә мин халапай әйдә һезгә күскәндә. Әйдә сөйлә. Һәдең менә тоже белешеп китәйек әйдәгәдне. Һәдең менә ата-инәләрегез, ата-инәләрегезне искә алып китәйек әле. Атайым ягынан Тормышыгыз менән ошо ислам ул битендә бит. Тормышым белән Исламгол авылыныкымын. Ничәнче елда тудыгыз әле? 44 елның 10 декабрендә тудым. Вот. Шулай башлайык та. Менә Әсәгез кем була? Атайыгыз? Инәем Сәхибә исемле 16 елда туган. Монда Каскын авылынан тәүдә мин ни башлайым әле. Атайым ягынан. Атайымның атасы Хакимян, Гыйлемян булган. Гыйлемянның атасы Сөләйман. Менә иң олы картайым Сөләйман, аның ягына белмәйм. Анан Гыйлемян. Гыйлемяннан туган Султан карт инде менә атайым. Ничәнче елгыйны Султан агай? Ул да 16 елга. 16 елга. Атайымның атасы белән бер туганнар, менә Гарифян агайымның атасы Хакимян и Мөхәммәдиян агайымның атасы Ахуньян. Минеке картатайым Гыйлемян булган. Гыйлемян улы Султан. Султанның 5 кыз, бер малай Биктимер булды бит инде. Шуннан инәем менә инәемнең инәсе Камәр, мине Камәр картнәемнең ние Камәр картнәем менә Габидулла карт имам Тинагайымнарның атасы белән бер туган. Рахматулла карт Рахматуллин. Рахматулла картның карт
бабайын, біздің бабай бола, Рахматулла бабайның неге улы Ғабидулла Қортатай біле менің қартинай бір туған бола енді. Шунан ол кеуге барған неге, Қасқын ауылына кеуге сыққан енді. Шунан инейім Исламғұл ауылына келген енді, келін болып. Келін болып Отайым біле бір туған ней. Үсеу болғаннар отайымнар, тоже отайым, и мына Ирис икімні бабайым соғышта білімде өлген. И әбейім, Тойбек әбейім, ол тоже Қасқынға кеуге сыққан. Құрғандағы Зүлфияның инәсі шу Тойбек әбейімнің қызы болайынды. Отайым біле бір туған Тойбек әбейім Қасқында. Шуның қызы Нәсима, Нәсиманың қызы мына Құрғандағы не, сен... Мәне шул фамилияларым әйтірек керек, чтоб тыңдаған кіші, может, біліп қалар. Фамилиялары... Кімнің? Салавутдинов? Нейіні кімі? Кімнің? Зүлфияны кімі? Зүлфиялардың фамилиясы. Несі қалу? Абдурахманов ма? Түгіл. Галаутдинов? Шулай шекілі. Мұна точно білмеймей шуның фамилиясын. Шулай деп, мұна... Инең шулай деп мұнда кеуге сыққан? Ие. Оның сән сейілғайны? Отайымда 16, инейімда 16 сейілғайны, ие. Оларын да сөйлейм, ие, шунан 6 бала енді. Биктемір малай бірәу гына, 5 қадайнық. Олы апайым, оның документ бойынша исімі Клара. Клара? Минамал тип ерте тұрғайны ғайынды. Минамал апайым... Олың сән сейілға? Ол 36 сейілға. Өліп қалды енді мәрхім болды ол не? Қойда тұрғайны? Бекқылда, анау Бекқылда, ие. Кімге кеуге сыққайны? Бешбіләк райыны. Ернем Фәнил етімнейіні. Аминов Фәнил. Аминов Фәнил. Олардың тоже 5 бала болды енді. Үсім 4 малай, 1 қыз. Так, икенсі апайым? Икенсі апайым мұна Қасқында. Ямилов фамилиялары ені ернем өліп кетті. Апайым да өлді. Мұна 1 ел, 2 ел бола қадыр өлгенні. Сен сейілғайны? Ол 39. 39 сейілғайны. Мұна мен 44 сейілғы. Ең бәлекеймі? Түгел. Менен соң бетәлі Фатима бар Беларскида. Яхина Фатима. Сонда кеуге мұнда Сүрия құдағайлардың қарындашы Риф итімнейіні. Сүрия құдағайның... Кирифлар? Ие. Риф. Шуны үйлендірге бетін радик бұқылда отырған? Ие, шылай міне. Ие. Ней. Шу Беларитта ері фажиғалы өліп қойды, іштен қайтқанда ней. КамАЗға отырып қайтып келгенде, шоферларына приступ болғанда, шу кейіне Беларитның тауларын өтің біләкін, ауғаннар шында. Шулай айтып өліп қалды. Әлі қызы білән Анфиса бетінде малайы Риф. Риф деймін, оталары Риф балаларының. Ней? Эдуард. Өйдалы тұрмыш өтіп яталар енді. Фатим. Ие. Шунан Гүлнұр бетінде беш біләкті. Несесі бала? Ол 4-сі. 4-сі. Тоқта. Ней? Екі апайым, мен 5-сі бала екен Гүлнұр. Несен сейілға? Ол 52-сі елға. 52-сі елға. Ие. Оның балалары Лариса и Лилия. Лилия әлі Сібірді әшлей. Неге бизнесмен кеуді Ларисалар магазинлар тұталар. Әйбәт яшайлар. Әйбәт әшлейлер, әйбәт яшайлар. Шунан Биктемір бетінде өдің біләхін Мәләуізде тұрды. Бик эшләгәндә тырышып эшләне. Однайныкы мына Тәлгат
Тәлгәтләрнең карындашы Суфия. Тәлгәтнең картнәсе белә, Суфияның картнәсе бер туган ине. Азнайныкы. Азнайга кияүгә сыккан ул гайна малави. Шуннан шул әле аның мәләвездә квартирасы үс бүлмәле Биктимер яшәгәндә ике мәртәбә алды ул квартиралар әйбәт эшләгә саңа бирделәр. Тәүдә 2 бүлмәле ине, адактан 3 бүлмәле квартира алды. Шуннан шул әле ни малайы Урал яшәй инде анда ни. Кайтып йөри инде әле Казанда эшләй икән, Татарияда. Хәзер бит инде гел ситтә эшләйләр. Шулай. Колхоз эшләре бит инде, колхоз эшләренә килсәк инде Хәр ни атайыгыз кем булып эшләде монда? Атайым инвалид ине. 3нче группа хугышта Ржуф яланда хукаты хугышлар барганда снаряд эләккән. Менә уң як кулбашы менәунан сөяге белән җимрик юк ине, кулын күтәрә алмый ине. И шул уң аякның балты юк ине. Инвалид булып кайтты. Ул 42-нчедә үк кайткандыр, наверное. Шуны менә хораша белмәгән бер яшь сакта. Ней 44-тә мин туганмын бит инде. 42-нче елда ук кайткандыр. Миннән алда бер бала булып үлгән, 3 яшьтә үлеп киткән малай булган. Миннән адак тоже бер малай туган, ул да үлгән. Тут сирләп температура титә элек бит больниц юк, не юк. Менә бу минең картнәем була. Уртада. 7 яшькә итеп үлде. Менә ул менә иң бәләкәй Камила апайым булган инде. Монда инәем юк. Инәем бик бәләкәй булды микән инде белмәйм. Юк монда сахар. Кайсы? Менә атайым. Султан агайым. Хугыштан кайткас төште микән антын шу паспортка төшкәндер инде. Менә ул инәем менә. Менә ул атайым менә. Менә ул кайнәм. Менә ике кызагы. Менә үдем 12 яшьлек вакытым менә. Менә уже кияүгә сыкты. Монда инәем, менә иң бәләкәй Биктимер туганым. Исемнәрен әйтегез. Инәем Сәхибә. Менә монда Сулейманов Урал була, монда Сулейманов Биктимер Уралның атасы була, монда килен була инде. Суфия. Олдай. Монда инде Светлана кадым беләм мин. Ничә яшьләрдә бу? Светлана 12 яшьтер. 12 Үдем ничә яшьтер икән? Бу икән 5нче елларда инде, 90нчы еллар бит. Шулай микән? Шулайдыр. Менә оласым минең инәемнең инәсе була. Ибрагим Камер. Ней Ибрагимова фамилиясы. Ибрагимова булган фамилиясы. Так, монда инде күрше ниләр хәрин агайнылар инде. Монда менә улары балалары менә. Бер Салиха исемле Мөшвиха и Камила апайымдыр инде. Аллаһ исемле инде беләмен инде. Ну, телевизорга алып кешеләр караһалар тагы инде. Менә ул инде менә ней. Монда безнең авыл менә бу Хамид мәрхүм булды. Монда Гөлнур, менә ул Сәвилә Хатирәбинең кызы. Уелдан бабайның кызы була бу. Менә күз күрмәй бит. Менә ул Зөфәр теге Кинҗабай агайның малай, ул да мәрхүм булган. Менә Хайрулла абыйның Васимә исемле кызы, ул да мәрхүм. Менә шулар мәрхүм булганнар күбесе. Менә ул алама төшкән инде бу Илнур шикелле. Монда Тәлгат Хәйсан Тәлгат була. 50 яшьләрендәдер инде. Шулайдыр, менә ул Илһам менә. Укыган саклар. Классташлары. Классташлары Венер монда Камалов. Монда
Талғатның солдат сағы. Кем була бул? Мынаусы бил, мынаусы Мына атайым белә бер туган сугышта үлде тинем бит. Идрис ибне бабайымның тәүге бисәсенең кызы була, Хадисә исемле. Бу беренче комбайнер, тракторист китапка кергән безнең Мияка районы китабында мына Хадисә. Салимова Хадисә. Сулейманова кызы фамилиясы. Ул хәзер үлгәндер, Силәбе ягында яшәйләр инде. Армиядан җибәргән фото инде. 60 ел тому назад. Армиядан җибәргән фотосы. Кайда һәң ул анда? Кайда утыраһың? Монда да. Не, шу солдатлар белән инде берсе Рим исемле. Монысы Янбаев, Шакирьян. Булар армиядан кайткас инде ул. Кайда укыткан вакытларым икән. Монда мына Талгат инде. Иңситтә утыра иде. Ул классташлары белән бит. Юк, мына Зарима монда үде бидең. Зарима. Монда Шәнил. Теге ни. Бу бер яңа елда байрамда чыккан. Шулайдыр, монда күрше Лилия бит инде, монда Илһам. Мына монда не? Фатима. Диләрткә баргас, аптекада эшләнү, аптекада. Кайһы улы менән? Бу ул түгел Анфиса белән. Анфис менән. Яхиналар. Яхина. Мына картатаймнар, атайымның аталары һунарчылык белән, балык белән көн күргәннәр элек ней умарта тотканнар. Инәем килгән вакытта баз дирән баз бар ине. Без үскәндә дә бар ине. Шу баз тулы бал ине ди, инәем әйтә. Шу инәем инде шу 20-19 яшьләрдә килгәндер инде монда. Шу картнәемне әзгенә беләм, картнәем сирләп атайны инәемнең. Атайымның. Ничә яшькә хәтлем яшәгән әле? 73-тә инәем үлде, кайнам 75-тә үлде. Кайнам парализован, инәемне дә парализовать итте, бер атна гына яшәгән ул парализовать итте. Картнәсе 150 көппәдә үлгән. Инәемнең инәсе атак яшәне, 102-дә үлде. Камар картнәем. Менә Габидулла картта итеп торган бер туганын, картнәемнең бер туганын. Ул Имам Тинагайымның атасы була инде. Кылметтинәрдән картасы була. Ул да 80-нән үткәндер картады тайм инәемнең инәсе картнәем битендә 102 яшьтә үлде. Аның инәсе әллә 114-тә үлгән. Аның инәсе 117 яшьтә үлгән. Одак яшәгәннәр. Алар потому что Йылкы асраганнар, не бай гына булганнар менә бу габит картаймнар бит инде. Картнәемнәр. Йылкы ташаганнар, кымыт искәннәр. И умартасылык белән шөгыльләнгән тоже алар. Менә анандагы умарталык бар бит, әле безнең иң беренче шунда умартаны сыгарган булган менә бу атайымның аталары. Безнең умарталык булган. Анан кала кешеләр менә шунда бит инде Закир картлар ниләр без тоже алар шу умарталыкка та асранлар. Без бәләкәй сакта балашарга сыга инек. Да, атнакыс. Шундай. Менә ни инең нисек шул елларда кемнәр булып колхозда эшләгән? Колхозда эшләгәннәр нык тырышып эшләгәннәр, инәем ударник булып эшләгән, шуннан аны Уфага алып барганнар, инәем сөйләгән, әллә бүләк итеп 10 метр сатин биргәннәр. Инәеме, Аны картнәем колхоз килене генә ти торган булган. Атайымның инәсе инде, кайнәсе. Колхоз килене бит, минең килен менә итеп. Картнәем бала карашкан инде. Шул инде. Атайыгыз кем булып эшләне? Атайым инвалид булса да эшләне ул. Дейдә менә пожарда да сулар теге келәт янында бит инде нитә торганнар. Су сибеп ат белән салам түшәп, ана ат белән бастырып теге нине тазарта инделәр.
асфальт жоқ бит, килет алдында ашлыкны ейесең. Вот шуңа шулай итеп булыштыра торгайлар. Килетләре дә сылау бит инде без. Ана битендә сыланык бит. Шунан атайым шунда суларда ташып тора торгайны саламында нитеп и күбрәк кышкы көнне шу каравылда да тора торгайны, менә магазинда каравылап тора торгайны. Эшләрине, төн буе аубайларыны, теге балык тотарга аубайларыны. Ул нитә ата торган ни кургаш иретеп шулай итеп, шулай итеп нитәйне. Кургаш кыйып, кургашка салып шуларны әйнигә, кыягатга төрүп, менә итеп шуңа куеп, шунан шуларны кисеп, шулай итеп ике табаның төбенә куеп, шулай итеп тәгәрәтеп, шулай итеп ятайны. Мылтыгы бар ине. Ул безгә килгән кешенең без ухатлы кеше күк интекмәне кашарга теге ахут сайызда торган инде. Шунан миякәләрдән дә килә торганлар. Балыксы инде, балыксы шикәй. Төлке нейләрне издавайта торгайны. Шунан бүре тирисен издавайтта аңа премия бирәләр, аксалата и монандай күк шәкәрләр була ине. Оллы шу берәр касык, Кубинский сахарладыр инде. Шулайдыр инде кем белсен. Күк шеллине. Мына ватып кына ашайсың инде, тоз күктеге оллы монандай кисәкләр. Шундыйны капсыклап бирә торганлар. Премия. Bir sarık bitinde, bir buraya. Şu начальстволарда күп булды бездә ней, менә шу Валишин абыйларда киләйне, Муталов агайлар вис киләйнеләр безгә. Инәем сигедер таба балык жары титәрине бахыркай. О куян бәлешләр, шундай итеп аша үттек инде без. Куян бәлешләре вис васлыкка вас булманык. Шул. Атайым кладовщикта булып эшләне, ана теге йилләне дигән сүз куян килеп сыккан шу. Атайым кладовщикта клубка халдылар бит тары. Шуннан Сани бабай каравылсы ишекләрне вис асык куйдылар бит инде теге арья урамнар Йилләргә. Йилләткәннәр. Ашкалык. Арья урамнар теге төнне ташыганнар бит дарыны. Хатын кызлар урлашкан инде күрәсең. Шуннан собрание булган хәзер Султан агай ашлык куят. Шуннан не тәдер асык, ишек асык, йилләгәндә йилләгән инде дигән. Шулай дип хатыннар йилләткән, арьямранның хатыннары урлаганнар. Колопны тутырып шул киптерәйнләр. Дары кисалганнар киптерергә. Смотри-ка. Атайымның әйбәт этләре булады. Ине шу хунарга барганда тота торгайны куяннарда ниләрдә теге ватканнан соң барып тотып үзенә алып килгән инде. Кавышканнар. Үзе саңгыларда үзе ятайны вис. Ак халатлар кияйны. Шу нитәйне инде қолы сулак булса да моны айтып бүрекне атып бәрәләр дә моны айтып аталар шу кадәр шу ала мақул белән дә нык ни атайны. Шулай. Гариф яметинде шуңа бабайны син дөрес атманың. Тип бабайга суккан. Гариф кыза ойнайды инде. Шу атайым нык егәрле бер әдәм ине ул. Теге дарвенне ебәрәләр икән. Без туттырып бабай хитрый да инде. Тегендә аталар инде. Отказ Дарвин инде как будто проверяет та инде. Без тутып барады икән. Тише, теге бүрек куйганнар алар. Бүрекне китереп күрсәтә. Гариф яныкы эләкмәгән, бабайны кылыккан. Гариф кыза бит малай. Китереп соғуга багырга. Көңеле бит инде. Шул.
Атайым да, инейім де бик тырыш кішілер болды енді. Бабай шаян еді Тырыш, бигрәк. атайым нық шаян кішіні. Nije ол тырыш болмасаң бала өттіріп боламын. Шафатлам. Гөрөн инде вакыттагы яма. Охотада нақ неттейінді. Бір вақытта бош қайтмайыны. Оны бітәлі қайтқас тунай, тунағас ошылай өдей атаған киргілер бола тұрғайын. Шуңа тығып нете, шунан киптіре, спот башы бар ені бітінелік несінің. Шунда киптіре де шунан оны еллеті атына бойы ұлы құлғаға тағып шу еллеп тұра. Шунан тұңында ұздавайт еті. Әлі қойсымырда келіп тағалар ені о нейден мекеден. Болғандыр. Шунды ені атайым. Элекни тири керек бугам этне. Хәзер баяктан алысы юганы. Шундай. Шул мына шунан инде. Несеш хатым яшанау? Атайга? Атайым Ильяшта үлді. Иртә китте. Иртә китте олай. Иртә китте. Неге Сафан едіне орынна неге барғайны? Күтуге. Тігінде. Нинди алға. Юргев. Жоқ енді Шербак ұтарына. Шунда бит электен нейлер. Шунда как раз Илнур туғайны. Әдрәк тәпи оғаннар бітінде. Бәпәй тәпиі. Сейінген енді шунан тігі 12 қатты күту күтелер бітінде. Арығандадыр енді шунан қайтқанда фурманна неткен тігі ғарип қолы. Мұны айтып тәлбіреген де мойыны оратаға нетілген, болған, тұра алмаған тігі ғарип қол тұрып болмай бітінде. Қолы көтерілмейді. Еғылғас, әй неткес, мұна ятып еқылаған енді. От алып қайтқан аны. Мен больництайым атайымны ерле алманық. Халime әйінге бақыр. Бабай аралда еқылап ята бетті. Күтім қуғанда о көрген аны. Келіп әйтті міне. Теге судылы қорттан кіргенде, шунда жоқшы қолы басқа кіріп кеткен, мұнсы үсте, мұнсы біле көтерілме бетінде өзін-өзі. Шылай айтып, Оратаға мұнау кеге жатқанда, бұғылға да қойған. Фурманы бетінде ораталы. еқылап кеткенде қайтқанда шул күту күткәс бетінде орайсың. Да. Шул. Тағы не сөйлейсің? Шулай айтып, мына һәден баласагыз туры шулай исламда өтте битендә. Һәден яшьтәге бергә уйнап үскән подружкаларың шулай үтәгез әле? Мына Губайда миякәдә. Без 44, 46, 45ләр бергә ниттегендә. Шунан мына Мәхмәт Вали бабайның Фатимасы ул мына нидә битендә Тулбайда. Шунан кәриштән Тәнзилә бар ине. Кемнән кем? Кемәле ул? Тәскире аның туганы. Кемәле ул? Тәнзиләме? Тәнзиләнең ата Тимергали бабайның кызы. Ул әле исән нидә? Салаватта. Ире үлде кишекле. Ире дә Талгат исемне. Шуңа мына Кәбирә бу дайва Шатманга кәбе сыкты инде ни. Күлгә сыккайны. Ул да 46-нчы елгы ни Губайда миякәдә ире үлеп китте аның. Тоже мына Кәбирә үзе үлеп китте. Шунан Фәнил, Хамид без бергә укырга кирип бергә укынык. Фәнил дә мәрхүм булды бит инде. Кемнән кем ата була? Не Имашев Фәнил. Имашев Рәшитнең бер туганы. Аталары аларның аднайныкка инде бу Тимербайга бит инде икенче сәгать апайымның. Вәт Хамид дә мәрхүм булды, Фәнил дә мәрхүм булды. Шуннан мына Кәбирә мәрхүм булды бит инде. Хатиба бар микән? Хатима исән, ул бездән бәләкәй. Кем ата? Кемнән кем? Фатима би ана ямда төшеп агылланып үлде бит, элек ана Зиннатуллалар аның урынында. Шуны. Ней Укырга кирдик 7 яшьтә кергән бедер инде. Шу бер 51-нче ел тирәсендә кергән бедер инде. Шу укырга кергәндә күп кенә
Тәүдә дүртәүгенә кердек без. Гобәйдә, мин, шу Фәнил, Хәмит. Шунан Кем? Хәмит ана Гафар бабайның нәйе? Туганым. Улы. Ула. Фәриттән олысы. Без bilmeyбет. Әйсез белмәйсездер. Беренче укыту суат кемине? Мына шуны хәтерләмәйм. Әллә Фәүзия апа укытты, мына Камаеваның нәйе? Әллә Зода апа инде мына. Шуны хәтерләй алмайм. Инде хәтерләргә тырышам. Фәүзия апа безне укытты. Безне дә укытты. Сез Зода апа Фәүзия апа да укытты безне. Зода апа да укытты. Ней? Шу мынанда нейіне инде оғас мәктәп. Захира әбей и тағын Сани бабайның бисәті кім әлу? Рақия әбей. Шулар Қараны мәктәпне, алар бақырқайлар жүкмәп бүтіннар нетіп, шулар яғып, елатып, идәнләр еуіп, мұнашлайтып тұрышып, ішләп ерінлер. Шу Уәлләнің инәсі болайынды бірсі. Уәлләді әйткәндей біздің біле ұқырға кіргейін. Ол шөті ұқый алманы ма? Тұрып қалды ойынды. Ұлда 44-сі елға бейді. Мұнау көрші біздің Фәния оқыттарға келді бетінде ол. Біздің балаларын оқытты енді. Шул. Иностранный тілге де оқытты ма? Неміс тілінен де оқытқан ол шу. Ол Фәния апай біздің алғанысы кеп қысықталу? Бәй оқып сыққасы ебергенлердір енді. Ней, оны біткәскен әдір ол? Ол бейту. Ана көрші Фәния біздің. Оны біткәскен әдір. Шунан, елік шу айталар енді оқытысы етмегіз. Шунан институт бітті бет өнейден істерлі де. Шу. Ең қуаты оқытусы Хайруллаға яу бағанда енді. Түйе тұрғайны біздің. Біздің балаларына енді Халима апа оқытты бет енді. Тырышып оқытты енді өдіней. Илнур нейті әдірәк ялқаулашта келібейт атырғайны. Келібейт атырғайны. Шул. Несе класслар бітті күнде ме? Мен 7-ні өттім. 7 класс оқынағыда, е? 4 класс мында біттік. Шунан мәктәп жабылды. Шунан 2-нче елға осылатынлерді әпәт 4-тә оқыттылар бізіне. 2-нче елына да жоқ. Шунан 1-2 ай оқырға бармай үйренікті, келіп алдылар Шатманға оқырға бізіне. Мана анда көмәк бардық енді. Мына рәсүллерді шунда оқыны Хоят әбейнің ғалиясы білән Фәниясы да шунда оқыны вис ірілі уақлы оқыныға енді. Менің Фатима туғанымда беларыттаға енді шунда мына рәсимәлер әбіз енді кәбірі Мәриям барманы оғанда нешәптір. Рәсимә барды. Шулай айтып оқынық мына Хәмитті шунда барды оқырға. Шуға Фәр бабайның Хәмиті енді. Мәрхім олдылар. Интернет жоқ, күнде шулай Кішіде яз көзі қайтып беребіз. Шунан кішіде тұрабыз. Мен тәугі еліні нейді Ғарифиян ағайымнарда, Сәлиме енгемнерде тұрдым. Яшыл көлге қайтып беребіз. Сәлиме енгемнің анда туғаны да оқиыны әлі ол 40-шы елғы Мәриям есімні Сәлиме апай, анда тұрды міне? Сәлиме енгемнер тәуді нейді тұрдылар, Яшыл көлде, онан соңынан ғана мұнда күстілер бейт. Шулай. Яшыл көл таралды бейтінді. Бұлар олдан күстігі мұнда, Рамадан едінәлерді олдан күстілер мұнда. Мен Нор апай бейтін біздің ислам ұлнықы. Шулай айтып күстілер. Қалғанлар Шатмандыққа күсі бітті бейтінді. Боллар көп бетінде мәктепке ешмейлер? Шунан 2-нче елда квартирада тұрдық Шатманда. Шунан тағын 1 ел 2-нче мынау Талипны ағайны білесің бетінде. Талипның зәйтунәсі бізде тұрайық деп мені көсләп, шунан оларда тұрдық.
Зәйтүнә дә безнең белән бергә укыны бит инде. Алар 46, ну бергә укыныгы инде шул. 46, 45, 44 декабрьдә тугасы инде почти 45 бит инде. Шулай итеп укынык 7-не биттек. Инәем мине илдәргә ибәрмәне. Икешәр баланы мин ситтән нисек укытайым тине. Шу колхоз эшенә сумдык инде. 12 яшьтән уже тәүдә тырмалап йөрнек писәнне. Анан соң төянек. Тегеннән соң хәзер әдрәк үскәс, бер 14-15 яшьләргә иткәс инде салгы. Ул агайлар безне Мөхәммәдиян агаймнар шунда өйрәтәләр. 2 группа булып сабайны писәннәрдә. Инде борсаклар сабу, яны биттек бер теге борсакны кайрып алып булмайды. Яшь кызларбыз. Шунан су саатта әлдә арттан су йөртәләр, сәй йөртәләр, шулай итеп. Бер елгадан 2нче елгага хәтлеге сабалыгына яп-яшкә инә менә. Ул борсак саба торган комбайнер косаңа килеп чыкты икән инде. Сугынанрактыр инде безне кул белән. Иң кыен бирә. Урала бит ул. Эй сабабыз. Буларны рәтен белмәй, мин яһат сыгып ята торгайным башта. Шунда сиңа борам тишәм гит, сабайным алдыңны. Юк. Алдан сыкканнар сабыша инде безгә. Егетләр шунда. Шулай итеп Илай япалар бахырлар, белбәйләр бит инсан. Эш жаман булды. О, сарыкның тирисләрен бүлеп бирәләр ине. Халык шуны о тәдрә туры килсә ярай әйбәт. Тәдрә туры килмәгән вакытлар була. Шуны кая сыгарасың, тәдрәдән ыргытасың. Менә улай калын була. Болталар белән китеп. Харык йөне ала инек. Bütün колхозның эшен бит башкардык. Койсы белән алырга кирәк. Ой, шуннан нигә 50-га хәтлеге сүгендер 3 гектар, кайсы бердә 4 гектарда утайбыз. Менә Семьям балалар интекте, Илдар, Илнурлар, Илхамнар, Светланага хәтлеге уташты. Анан менә бер ничәнче елларда эштән туктадык, 55 яшьтә бит. Мин 50-га хәтлеге сүгендер сыгардым, яйкене. Сүгендер утап сыгарасың инде. Гел кул көсе. Шуннан уже утап булмай башланы. Шуннан инде мине икмәк салырга куштылар. 5 ел икмәк салдым. 50-дән 55-ка хәтлеге. Колхозга. Икешәр мис салам. Ишу менәндә әрмәннәр яшәй, мәкәйдер салалар бит. Ферма салалар мәнде. Алар коровник. Аларга да нитәм икмәк. Үлгәштерәм. Иртән салам, пис салам. Менә ни? Ул Шамил кияу кладовщик бит инде. шул кул эше әвәләп нитеп. Весь. Не нисек икмәкне харга буламы менә пешергә. Күпме бер кеше, күпме йөгерәйнегез. Мин ана шу икмәк сала башлагас, как раз менәуннан Астрахандрузмы менә улайтып ни авыртты. Әлдә килен алгайнык бит инде, килен помогать итте. Ни? Мисенә ягасың. Шуннан ул икмәкне басасың бит әле. Кистән идәсең, иртән басасың. Шуннан баскас тагын кабартасың. Кабарткас калайга саласың. Калайда әппәт кабартасың. Шуннан ул 2 сәгать пешә, ул икмәк бит мондай ул икмәкләр. 6-7 икмәк пешә. Ул мисине ана теге инең инде катинина сыгаргайнык бит инде. Шулай итеп кайсы бердә кистә алам. Үлгәштереп булмай, столовойда теге уңган әйбәт икмәкне биреп салалар бит инде. Азамат мәрхүм анда ни бригадир булып эшләп алдым әле. Кем? Азамат. Кайсы? Үлгән ни? Имам Тенагайымның Азаматы. Ул матай белән килеп алайын, теге әрияле матай белән гел икмәкләрде. Агроном. Шул хәтлеге рәхмәтләр укый торганнар, ни? Икмәк әйбәт бишәйне. Дигермәнгә барып тартып алып кайталар инде Мукшыга. Үзебездә дә бар инде бит инде дигермән. Шулай итеп ни Шамил кияу онны китереп бирә торгайны. Зинера белән яшәгән вакытларында инде. Шулай анда инде теге
КПС планнарын үтәйбез. Шулайдыр инде. Алдыңа үтәп ташайбыз, Әйе. аны тәтарстаннар битендә. Монда мен теге партаймның теге собранияларын әдрәк итәү. Әйе. Выбор көннәре битеннән дә вообще көне-төне. Хойлаулар бигрәк күңелле үтә торган бит. О, биешеп, йырлашып, таң аткансы шулай итеп нитә торганнар. Менә безнең күршедә Хаят апай була торган бит. Менә анда теге Аны белмәйм. белмәйсең микән? Гатаула дигәнне беләсеңдер әле, Гатаула. Бургатау дигәнне. Белмәй. Шуның инәсе ине ул. Менә безнең күршине Бану аби. Ана шулар итакмак йырларга астайнлар. Клубларда. Ни, уйнай торганнар таң аткансы. Менә шул выборда ысынап хойлау бара инеме? Или кемгә күрһәтәләр шул үтә инеме? Әйе. Кемне сайлайсың шул үтә? Үтә шул. Ысын дөрес хойлау бара ине бит. Әйе. Честно. Әйе. Вот. Однако. Телефон бу? Шулай. Шундый хәлләр. Менә ошо огас клублар нисек эшләйне? Менә картайм вакытларында килеп үтәләр. Клублар о сүгендердән хәлдән тайып кайтабыз да я. Шу клубка ашкынабыз бит. Клубтан мәңге туймас кебегем менә мин. Галимуллага нык әйбәт эшләнеп бит Халима апа белә. Ни клубта шу хәтлеге анан соң юнне эшләгән кеше юк, аңа хәтлеге дә юнне эшләгән кеше юк. Алар нык әйбәт итеп Халима апа бөтен баласаганы биргә өйрәтеп, йырга өйрәтеп, шундый ни әйбәт булды ул. Галимуллага тоже әйбәт эшләне клубта. Әле шу картайма бөтен Мәкәр районнан колхозларга оформление кушаларны теге плакатлар. Шулайдыр, әйе. Один в поле не воин, комбайн намакай. Шулай. Колхоз КПСС планнарын үтәйбез. Әйе. Ленин башларының теге трафарта. 5 еллык план. Һәр вакыт 5 ел. Калган материаллар везде электрайна. Шулай, элек шулай. Галимуллага яхшы художник иде бит ул шуга. Әйе. Шуңа карап битне мин үрәккә алып Синең киттем. пожали шуңа. Яхшы художник иде ул кудачы. Ул трафаретның кисүләре самодельный теге полотнодан эшләнгән ташитилгән пирашины ножлар трафаретлар инде маток ята бит инде. Аны хаклай икенче елга хәтлем. Ул кирәк бит ярулар. Аны битерә кирәк. Шулай итеп Киномеханик валлага бит инде пожизненный. Валла ни тәүдә бер сатан Сашка дигән элек без яшь сакта булды. Без бәләкәй сакта. Сашка дигән бер урыс инде. Сатан ине. Аны мен белмәйм. Килеп куяйын. Син армияда булгансыңдыр анда. Бездә бәләкәй сакта нитмәйләр бит, кертмәйләр клубка. Куалар. Тәдәрдән карарга тырышабыз күн аны. Элек индийский кинога итебез китә торгайны. Валла индийский кино дип инде өйберен сайтып йөрәйне. Шуннан көндез Толбайга барып куяйны шуны. Шуна кискә безгә яш. Ул аппаратура переносной неме? Не Походный. Ниләрне алып китәйин теге. Вистия алып китә. Фурман. Алып китә. Движокны алып китәргә кирәк бит. Движок белән эшләтәм. Генератор. Шулай итеп булды ул спасобный. Мотор бит. Движок. Шуннан менә Гөлфрозның ире кемия Мансур эшләне, аннан соң Вәллә эшләне. Мансур исемне Елдәрнеке тинләр аны. Шу Гөлфрозга өйләнде. Ни кәрештеке Гөлфроз апай. Кәреш. Үлгән бит инде хәзер Гөлфроз. Мансур исәндер ул. Мансур исәндер. Балалары да бар аларның. Вот битай. Шундый. Да. Колхозлашна бана Мансур. Колхоз шулай тәйин тайды. Анда итүләр киләме? Дурак кәрәгәндә. Казак бит искәт килеп төшә. Не, теге уста. Карагали, Минегали. Минегалинең атасын бит. Ниндер анекдотысынан да сак утыртмаганнармы? Или утыртканнармы әле? Сталин бабай турында анекдот һөйләгәндә, бәттәс ата киткәннәр. Шулай.
Кем шулай булдымы, Талгат агай? Нинди анекдот сөйләгән һәм? Әле биләргә була бит хәзер. Белмәйм. Анекдот түгел инде, осан инде ул. Элек юнсыз сөйләнеп, все, 6 ел. Ысынлап утыртымы? Суд бар, өз кеше свидетель, суд зашел, счет зашел. Тотаза судитте. Әсмәй агайны бит мина. Әсмәй агай, вот. Сталинның нейне күтенә кендек белән сугарып дип әйткән дә. Ниндер асу булгандыр инде Сталинга. Бу ниләр агитаторлар безнең авылда агитаторлар булган. Шулар заявить иткән, килгәннәр, алганнар да киткәннәр 6 ел. Шул 6 елдан соң армия бахыркай. Әсмәй картка. Бәтәс яшь килеш шулай алып киттеләр менә вообще. Әлдә үзе чаб булган ул я. Анда газап алмагайнымы ни? Алып айырган. Ой, не, аны бит фазлый. Ул армия төрмәгә киткәс, газаны бит фазлый алды. Газап алыйсан бит әле. Йедбәйтә. Яшь. Бәләкәй яменең инәсе була ул. Вот я. Фәрвәзнең. Ну шундый да салдырып алмасыннар безә кайгын. Ташлап йөрәме? Вот Атмакс. Ал Мына бит. Элек көчлөнүкү. Кышленеке заманы. Онда үч кеше подпись итте закон. Мына нишәтеп сүз иткәннәр. Элек шул инде ул. Шорт свидетельдә кәрәкмәй. Аның сез табып кенә свидетельләр бит әле. Да. 15 суткага отырды күбәйде инде ул. Монда ошонда миңе картайым булган прабабушкам. Әйе. Шулар турында дәрәк һөйләп үтик дә, мин аларны бик әз беләм бит. Миңе әби картайым бит, минем 99 яшькә хәтем яшәгән даже. Неме? Ос япаймы? Миңе кортка. Миңе әби. Миңе әби шулай ук яшәгән, әйе. Менә шулар гаиләләр турында һөйләп үтик дә дәрәк. Миңе әби мин картайымнар турында. Бәләкәй ни монда килен булып төшкәс. Мин сылуга бию. Миңе әби. Юк, хәзер бәләкәй. Мин сылуысым. Юк, миңе әби тием. Әйе, шулар турында дәрәк. Әйе. Искә төшерергә. Аның миңе әбинең ул миңе әби бикылдан төшкән булырга тиеш. Әйе. Шул яктан китә. Аларның Денисов мәле фамилиялары? Дин Исламов. Дин Исламовмы? Әйе. Миңе әбинең. Әллә инде. Әйе. Пенсия бергән аткан. Аның Асия исемне кыры синең картнәең бит инде. Шуннан ни бер бөкесрәк бер апа ни бар ине. Кызы, мин салу исемнеме? Әйе. Шунан мирас. Әйе. Мирасы. Әмир агай. Мирасы Талгатлар белә берме? Синең белә берме? Минән бәләкәй ул. 1 яшькә. 2 монда. 1 яшькәдер ул. 39. Әмир агай бар инде. Әмир агай. Ул да үлеп китте инде уже. Әмир агай. Мираса гына торып калды хәзер. Ошо балаларның. Асия апайның улы синең атайың бит инде Рифкат. Рифкатлар белән бергә эшләй торгайнык бит яланда. Менә миңе әби турында үзенә һөйләп үтик дә әле. Миңе әби. Ниндирәк? Миңе әби ул усал бер кыртка ине. Әйе. Строгый ине. Бик усал гына ине. Эшкә шабин. Эшкә шәбин инде алар бикылдан төшкәннәр бар да, ана Сәрби кыртка да эшкә шәпләр ине, усаллар да ине. Ней шу мирас әйтинең картнәең була Асия апай бит инде кияүгә сыкты Кынакылмы? Кынакылгай. Кынакыл дигән авылга кияүгә сыкты. Башта Сәлим, Сәлим агайга барды. Шуннан аны кадак дип һөйлиләр ул. Менә шул апайларда бәрәңгәре әйбәт, аска үлмәскә шунда кияүгә бар дип Сәлим картны бергәннәр дип. Ней миңа әбине мин шул ней яшь вакытта бит инде ней. Ким булып эшләнә ул колхозларда, нәмәкәләрдә? Колхоздан ашу ура курып, алар шундай эшләр эшләгән инде. Алар уже карт ине бит без яшь чакта. Ура урганнар Сәрби кудагыйлар белән Сәрби кудагый гел бер авыллар бит. Әйе. Ней ялан аяк йөргән, аягына да булманы микән аның. Шу камыллар аягын итеп бетә торган инде.
Şu mine eviler, onan tigi Raul Pesetler Raul'un ineleri, biz iyi. Bizim kaynemler, inemler bile biz Batu'da işlegen indalar. Toğuş vakitinde şundan toğuştan soň bereke sakta şu neyi Asiye apay men kevge sıkkanını bilemin de şundan miras şatmandan öýlendi o. Onda İyi kızları buldu. İki kızı var onun. Birisi niye şekilli? Ana Mekanın bu ýagyndaky awulda. Şolay aýtyp men mene belge sokta barat turgaynım. Şunda kirgen hoyun onun üstlerinde tege Özbekistandan qaytkan ürük yemekler. Emiraga ýebergen indi. Emiraga gel ýeber turgan ine. Halen bilirge ýylda qaýta turganlar indalar. Emiragaynyň bisesinde edrek bilemelimin. Şundan Dalgat sen köbrek bilesindir o miraslardy. Mirasını neşe bilmeytin, birge okunak. Birge kurtlar urlap yürügen tigir bitinde, qoklagan kodlar. Kodan urlap, menge kırtkan. Qoklagan kod. Balasaga asılgan kaşla aytkandır indi. Miras bit küter ola sıkkan. Arın taş sinligi var indi bana be, adam. Şunu ortunda oşap oturayım, bu kırtka kere saktı. Taşlamadık da gelesi ravda, da tağlıkka barı oşap bittik bu zaman. Kıvamama toyak bile orta. Elek bit kurt yata inlerde, ineyimler Kurtlar kuvurları inler. Neyim? Şuan sıtka koyalar kittirge. Kittirge, kırk yaşkaya. İyi. Elek bittigi haladilnik, marazilnikler yok. Şuna kittirip gel. Şuna indi balasaga gel urlayını. Şunu kırtlarını urlaylar yine. Şu. Mene şol ebiler mene meni kardeýim bargan hen ok palatinsalarny ýeýip namaz okytyrgyny. Mene şu hedin zamanlarda din ýagy nesegini o talatagay. Din ne Hedin kısın? wagtda. Kommunistler bitne basarga tyrışkan. Doğru değil, что? Bütün nige şuna inanıp yaşanık bilen de dinge inandık. Dinini bitirseler de nasıl oldu bu? Kommunistler bitne padavetire tyrışkan. Hayır. Nu okutuşlar da vallahi yok dip ürettiler. Ürettiler, 70 okuttular. yıl boyu. Birinci klastan okuttular. 70 yıl boyu vallahi yok dinler. Hatir bitinde epet nitti. Allah kirep saktı. İyi. Kirep İyi. Elek okugan şu mullalarını da bit uzattılar nige. Ne buna Mehmet Yedlin, bilahim mi Mehmet Yedlin? Oğayım. Şunun otasın Ahun gel. alıp barıp belebe yolunda atıp gitkenler. Tugul mında ney? Siti kabim mına eli ziferler trabit şunda bit Muhammed yana gayimler yaşanı. Sehili Otayım bile iki tuğan bitinde. Garifiyen Muhammed yana gay iki tuğan otayım bile. Nisik otup git. Nindi rastırga lektu alay. Ahun kart bir kişli mulla boğanı. Ne bula yürümegen kişiye. Anın boy tibi şu iki güne kezesi boğan bahırının. Raskulasyon elekkemme. Eskişi patpes etti elik zaman. İyi Rakun, olup gitkenler, orada ol gitti. babayımla olup gitkenler şu. Şular İslam'da tağı bir katta olup gitkenler şu belebe yolunda atıp gitkenler denirler. Ekkemeyi kani vay. Birisi bana şahın boğayın. Tağı bir boğanı bahırlarını. Niye bana tigi Zakir babayının nilerin Ay şulaydır o. tigi Sami kapaylar biz Sibirge'ye vergenler bitalarını. Ona ayakları bitmen onan yok yine. Tungan Tigi bahır. kapayının şu bilesin yolda tungan. Sami kapay ulgendir o kadir. Özgen de bunu. Şamil'nin. Şamil'in neyi bulaydı? Hayrollinar. Hayrollinar. İyi. Apay. Matur apay. Okutur seni o. Sami'ga isimni koy. Qayta turgayny bolup. Mükerremeli mulut bilesindir, prokuror. Koyan bilsen indi Rifkat, Rifkat değil. Bile oturup ederek. Kim var? Neyi ana şu Zakir babaylardan neyindi o? Karındaşları. Ol prokuror bolup turdu neyde? Vurt salavatta. Neyse Özbekistan'da oldu o. Şunun yaktan bu yakka gittiler. Olar barda şu yakka gitkenler bitindi ona neyde Şamil'nin ağası kim soňaly munda yaşap öldü bitindi ona.
Менә халыкта битендә все-таки барыбер үзенең гореф гадәте дәвам ителгән. Никах укыганнар барбер, исем кушу булган, әбиләр илешканнар. Вот. Элек битендә окса булмас, ни булмас. Субботник күбрәк бер-берсенә үй халышы булган битендә. Безнең заманда постоянно шулай итеп үй салып йөрделәр битендә, өмәгә барып. Өмәгә барасың, төнне урманга барасың. Вот. Галимулла кайда баргылан әле ул ахыркаем. Анда парализа бетмәгәйди. Төнне урманга барасың, иртән торып уже бурайсың, атып алып китәләр, арымбарлар килеп. Nə etmişik? Niyə Галимулла остайны бит? Галимулла yok staydı. Элек битне балтасылар бик почетный эшләр булган битендә. Бүтән кешегә ит алдылар бит аны Марат идне, Галимуллага, Гарифиян агайым. İşe ola. Шей Мөхәммәд агай да ни торгайны. Шул бүтән халыкка ит алып йөрделәр инде алар. Менә 5-6 кеше. Талиб агайның Шәңгәриевнең фотоларын карайһың. Где-то 65 елларда, юк 68 елларда микән, сак беренче шифрлы кырышлар барга килә башлаган. Бүтән авыл халым башлы. И беренче шифрлы өйләр күренә башлаган. Шулай. Менә без монандагы ошоңа каршы өйбезне 64 елны битердек. Халым башлы итеп. Халам башлы түгел. Уже шифрлап. Безнең калай башлы. Ана сезнең нигә бирдек бит калай. Токкапка. Teknodan halayla təyindi. Калын. Гаражыгыдга. Ана шуның белән эшләнгән. Кайтарды безгә шундай халай. Кем? Набилла. Вот бит. Такталар менә 70 Бушкы меңнән. калалары бит ул. Нык толстый. Ана шул калайлар безнең нидә өй башыда шуның белән ябылгайны. И атайымнарга бирдек. Аларның менә әле шул сүтеп алып, менә бу гаражның башларын Бергә тотыша. Ул бит нәү тимер калай булгас, уже ох повезло дигән бит битне. Шифр түгел сүтеге. Такталар кайтарды. Агай нык ярдәм итте. Берсе белә такталып кайт. Вот. Ярдәм итте. Ярарату. Набиллагайым укымышлы кешене бит инде. Син беләһеңдер ул адрак. Ну это майор, бит. Майор, Вот видишь, һәргә ярдәм итә. Ярдәм итте үй халырга. Галимуллага гадогенде ул. 20 доллар. Һәр битендә Халик бабай менән бергә шунда шахмат уйнарга киләйнегез. Исламулда кемдер шундай шахматистлар бар инде? Да? Шахматистлар кемдер инде менә? Халик агайлар, берсе Галимулла картай битне. Һәр менә уйнайны шахматлар. Күпене алар. Шахмат. Элек клубта теге ни Клубта толып уйнап шахмат. Бильярд бар иде шу. Хоппи бигрәк яратайнан шу шахматларды, бильярдларды. Хоппи бабай шу төн буе ана шу клубта Иң организаторы Хапани Сабинданов. Вахыр кайын. шу нидә торгайнылар. Уйнай торгайнылар шундай ниләр. Бер шулай кызып китте дә Хапани Исламов теге шор элек бильярд шоры бит. Жодоры хатлык иде. Ул торып җибәрде бала Идрискә. Идрис нимә гәзит торайны. Сак калды бит моңалайны. Моңгайны. Тәки тишәре авыр бит ул. Ну, ул бит стальной хромированный шар. Әлеге бәләкәйне бильярдный. Кыллат дигән булды да вахыр кайын. Как ебәрмәһен. Яратмайды бар көтлине. Элек колхозга да бит тырышып эшләйник. Кәбән куялар, картлар, инсаф бабайлар башында тора. Бер группаның башын кәбән башында ана Мөхәммәд Рәхим бабай тора. Берсенекендә Әскә апай тора. Искерт талабыз. Без ташып торабыз инде шунда ирләр бик олы искертләр бит. Шуннан бер группаныкы ысларга писән җитмәде. Киттеләр сугышып кадәр Рәхим менә ниләрдән байратлардың ватасы, Әскә апайлар сугышып гауга сокыры дип ватанлар дигәндә даяркаларның моны ягындагы бер сокыры ерисендә кала. Шунда писән җитмәгәнгә менә колхоз өчен сугышалар. Бер группаны ысларга писән җитмәде. Шуннан киттеләр сугышып әрләшеп. Әкәмәтләр Заманлар.
Колхоз үшін не үдібізге эшләмәнек колхозға. Янып кыйгенде Колхозға шуқатлыгы тырыштық бит, нишәп шуқатлыгы булдык икән. Нишулай сарык көтіп йөрәйем, Шаймардан бригадир почтальон юк бит малай. Антын тиләнең бит. Сөйләмәгәнмендер ул? Шунан башында Шунан отна буе юк, Равиләйтә талат мынау агыла дарбен бар иде. Мынанда гына торган. Шуңа сөйләнгәйне мәлләмәдән почтага кергәйне әйтеп, теге әйткән Равилга. Равил килде дә давай накыта бит малай киринде, кеше юк. Отналар узган. Шуна почтага кирип киттем мин анда. Ей малай, соңарсы сарыкка киргәнсе. Коя нинди иш шундалаларда китәләр. Ул Уфа, ул Стәрле. Коя нинди авырыш, әйбер тияргә. Мына нинди булган ул. Гел рушной бит, әлеге күк кран булсаны. Шуламастайым. Шулай нык кулышы булды, кул көче булды бит вай элек. Шуңа ныклы поколение үсеп килә бит менә. Шул ныклы поколение 90-100 яшьләргә җитәләр дә инде. Һәргәдә шул 90-100 яшьләргә җитүен теләйбез инде. Мына син әйт, удобрение Беларуска тиябез. Анау бер складт удобрение хатыннар мына 50 кило теге удобрениелар. Шуны күтәреп нитәлек гел хатын кыт бит эшләйбез. Вот не положено хатын кызга удобрение. Агулайбыз. Зәп зәңгәр. Агудашленик аба Ходаем. О сүгендернә улайлар ине. Шунан теге ута битәргә тырышкас битендә агулаган көннең икенче көнне үк бар бия бишәбез. Ярамаса да. Тирәк битәргә, тирәк. Кая аны бүрүдең мәңге ута битәлмәсең, семьяң белән тырышасың. Шу балалар ана бигрәк безнең ни бернәттә каплайны да, шулай итеп, Шырып ала торган. Беләһеңдер әле. Агас фотоаппаратлар. Шулай шикелле инде. Шулай дип һәр заманда авылдан авылга фотографлар йөргәннәр менә. Ничек? Ана шу елдәрдән килә ине. Шу Хаят апайларга килә ине, безнең күрше шунда кешеләр төшә торган инде. Шуннан соң инде Талиб агай төшерде инде. Элек битен теге ветераннарны, передовикларны төшерү булган бит нәшәтә. Фото төшерү. Вак беләк кара инде фотолар. Черно-белый фотолар. Ну безнең авылда бит үзебезнең любительләр булган менә. Хайруллин Шамайлагай шу хәтлем бүтән фото пленкалар хаклап калган. Әле һәман карап утырады бит менә фото архивларын. Шун Талиб агай да төшергән бит инде. Талиб агай төшерә ине. Ул төшерә ине. Менә һәзинг заманда кемнәр директорлар булды? Һәзинг заман укытучылар менә кызык мәлләр һөйләп үтә егелә. Безнең заманда ней? Директор школамы? Япаров абый булды, Япаров Фәрит. Каяктан кем кеше? Ул аны Ташкент ягынан кайткан тинләр. Даже. Балалары бар инде. Сатанрак ине. Сатанрак инде безнең Япаров булды. Анау Закария буйда булып алды, әлләдә тил кылдылар аны только. Вахауддинов. Фаузия апай. Шуннан Нуриев булды. Нуриев. Марс. Нашу мәктәп юбилейында һөйләп үттеләр әле. Талиб агай да директор булды бит инде. Анан Фаил агай. Кайсы директор заманында мәктәпне халдылар? Яңынамы? Кирпис менән мәктәпне. 70 елда. Кайсы сала башланы Талиб салдыраган. Кирпис кайтарттым тине юбилейда мәктәптә. Талиб агай әлмәкәләр шаттым тине. Шунан соң Фаил бетереп куйды шикелле. Талиб агай бетереп куйды. Талиб агай. Фаил бетереп куйды түгелме? Фаил агай оборудованиелар әлмәкәләр алып кайтып бетердем тине инде. Ана шу таламлап куйды ул Фаил. Фаил бетереп куйды. Без урмак кисеп, крыша не япканда урмак кисеп яттык бит ана Фаилның. Фаил алып барды безне. Ана варсыгында килеу? Шул Фаилда Марс булды шикелле. Шу башлаусы Марс микән инде. Нуриев Марс. Башлаусы түгел, вадактан. Кирписләр кайтарттым тине инде. Кайтарттырдым тине. Беренче грузовик. Шулайдыр ул. Выписывать итеп ти. Шулайдыр. Шу юбилейда һөйләнә бит.
Шунан төле багайда өстөп алып кетти бетинде. Вот. Мен урман кесеп яттым енді анда файл айны. Шу файл бітіріп қойды аны, файл. Шунан бетине шу мектеплерге котельный өстөгөндөр бетине бет. Шунда котельныйда икинчи клуб көк формасында болгон бетинде. Клуб ябылха, карт хогу котельныйга кускан бетинде. Ярты. Махира апа оқытты бетінде. Оқытушылар көп болды енді. Зәкәрі. Директор школа мына сен. Не, директор болды бетінде у, Махира. Білем. Дегені. Яппаров болды директора, я. Оны қойсияқтан келген тейінлер әлі, Махинұрна. Махинұр, Дальний Востоктан. Шуяқтан тейінлер шекілі. Мында кеуге сықты мекен? Жоқ, кеуге сықманы. Кеуге да сықмағаны. Білеға кеп сыққан ма? Кеуге да сықманы. Ие. Ол апай несек Махинұр апай мында кеп сыққан? Махинұр. Мына шоны нешетіп келіп сыққанда ебәрділер мекен аны бір әйтірлі. Направление. Тұтала ебәру бар енді. Шол оқытты тоже ней. Директор болды. Директор болды. Ол мектеп юбилейіне келді ме ол? Мында ма? Келіп сықпаны ма? Жоқ. Ол яшта болғандар енді уже? Олығыр, ие. Вот. Шулай деп, шотман мектеплерін несенсі класс бүттігі түйінеге де? Бітіні бүттік, анда Шигап бабай директор болды, ней. Ана шу тәуді ней болды. Мұнан Исламғолдан кеткен шу мында оқытты бітінде Фәрит Япаров. Япаров Фәрит. Абына мектептер бүткәш бірек профессияға оқытып ебәру направлениялар болмана міне шул елларда? Сыпатыларға кірту? Білмейм, біздің нейлер ана шу Хамид кетті да Уфаға Фәнил кетті. Башқалары біз вис ауылдабыз. Елдердегі міне сыпатуыны қасан астылар? Антын білмейм. Шул тракторға қоуын етту? Оқып ерінлері, кішілер кім білсін енді. Көбі себет шында, мұны тұр ештер оқып еттілер. Елдердегі міне. А? Но несен сыйларда астылар екен аны? Вот. Біздің заманда yok тұру. Yok, біздің заманда. Сыпату мұна елдер асылды бет? Сыпату елдерді қосан асылды бей, сыпату. Білмейді ме? Әлегі магазин ұрында тігі здание бар еді, 2 этажлы? Білмейм. Антын білмейбіз, шәптір. Мұна қар шотлап кеттегінде бір атылы бетінде балалар тоғы барған бетінде, ең бірісі хедің Хисамов Илдар тоғыза бетінде. Сәс келді алу? Менің 63-сін селді бір малайым тоғды ол. Шынан 16 ғына күн тұрып өлді. Потому что салқын тейді өпкәсіне. Яд күнейні. 1 апрельда тоғайны, 16 апрельда өлді. Потому что Ной үйеден көпір жоқ сығып болмай, бүтін дүнде ташқан. Ней медсестра тияқтан сығалмай көпір үтлерінен дейс суаға ташқын вақыт ені қақырас. Есем құшып үлгіртеген ме? Марсиль құшқайнық. Шонан түге аны тігіндегі заратқа да ерлеп болман тігінде етіп күні далғаттар шында неткейіндер енді. Заратқа ерләнілер Мұхаммад Язинда мен Хасан бабай енді сол көмдікті қайттық. Илдар енді 64-нче елді туды бетінде. Шунан 66-нчы елді Илнур туды. Шунан 69-нчы елді Илхам. Анан Свет ақыдым. 74-те. 74-те Свет. Нашай 4 балалы? 4 бала, 4 баланың шытлақтан 10 баласы бар, 10 балалы... Правнуклар кетті? 7 олар. Внуклар айы? Илдар олғы бетінде, Илдар олығы физкультурный оқы бітті шекілінде бет? Физкультурный, тәуді киномеханика оқын әлі бәлі-бәйді. Шунан соң физкультурныйға кетіп бітті, бір 15 жыл ішләнді тоқтан енді. Елнұры тағын шолай. Шатманда да ішлеп алды өте? Шатманда башлап ішләнілер. Нұрия келін білейік. Тұрыға үй болмайсы. Өйдім
Ниттем bir дәүләт капайларга каршы гына bir өйне bir әби турайны. Шуның ул үлгән булдымы икән ул? Әллә тегендә тугайга төште. Икенче берәй кеше алып каранымы икән укыртканы. Тугайда. Шуның алама гына өйен сыллап көткәне барып үдем. Шунда ниттек. Шунда торып bir ел эшләнеләр. Квартира юк. Алама сугый. Теге балай шу баланап киттеләр Лилияны. Хатим белән бергә эшләгән. Хатим бик яраткайны, ней. Шу квартира булмагас, анда эшләмәнеләр инде алар. Шуны Бишүлек районына киттеп, теге Каменка дигән авылда икенче елны шунда эшләнеләр. Анда илме bir 2 ел эшләнеләр микән. Шуннан соң монда Тулбайда мәктәп салынды бит инде. Мәктәп асылды. Шуннан квартиралар салынды анда. Шуннан biz аларны кайтарттык шунда. Белешек тиенек инде. Аны алай койма. Белешек тигеп. Менә шулай тарага Тулбайда төпләнеп китте Илнур. Илнур әле шу Ушалда эшләп милициядә эшләп кайтканнан соң нигдә Кемгә укып сыкканы? ул да физкультурага укыны, киткәнсе Бишүлек районында эшләне. Шуннан bir урыс авылында эшләне тәүдә армияга киткәнсе. Шуна армияга Германияга барды, шуннан кайткас Алмайда эшләне бит инде. Ана мәктәпләрдә төденләр 2 этажлы bir 15 ел эшләгәндер әле укытуда. Шуннан кәләше артынан киткәне бит инде. Килене мәрхүм булып куйды бит инде. Шуна әле монда шу кайтып, малда эшләп, Илдәргә bir йортка керде инде, bir килене бит. Яшай матрона итеп яшәп аталар. Әле дә шу малсылыкта эшләй. Илһам булып, менә үзебез белән бит инде. 2 малайыбыз бар. Аллага шөкер, икесе дә эшләйләр менә дигән итеп. Ой булаты да эшләй, Даниле дә эшләй. Шуннан киленнәребез бик уңган. Илһам тоже малсылыкта эшләнә бит инде. Әле 1-2 ел гына менә тракторга утырды. Эшләйләр, Аллага шөкер. Света кызым Стәрледә академия бетте ул. Педагогический. Шуннан ана улда Каменкада эшләне, bir ничә ел эшләне икән анда. Укытучы булып. Шуннан нигә Аксаковада эшләй әлеге көндә. Мәктәптә. Башкорт теле укытучысы. Надеждинада ялып шунда яшәп аталар. Кадын кияүгә бирде. Уйлабыдың авыл егет. Внучка бутты. Шулайында. Шулай дип һәдән нисә внучка шутап киттегез әле? Едәү. Нинек менә балаларның баласының баласы. Едәү. Киленнәребез бик уңган, бары да эшне яраталар. Менә түлке укыту эше бетте, теге Нурия киленгә Тулбайдагы выставкасы сыгып өлгерде, әлеге моментта клубта эшләй бит, бик тырышып эшләйләр. Менә өйдәге киленебез дә бик уңган, сосработник. Өйдә дә өлгәшә, кешегә дә өлгәшә. Менә шулай дип, ошо яшьләргә йетеп, менә һәдән һарай килә бит инде. Ошо яшәү тәмен мәгънәһе нәмә килә күрәһегез апайлар, бабайлар? Әйтегез әле. Яшәү тәме, яме, не инде менә балаларыңның хөрмәтендә рәхәтләнеп яшәйбез, Аллага шөкер. Киленебез бик уңган. Бүтән эшкә өлгәшә. Сый хөрмәттә, тәрбиядә яшәйбез. Аллага шөкер. Исән-сау булсыннар инде.
улларыбыз да, килиннәребез дә. Тәләтәгә нәмәгә төрләрне, менә яшәү тәмин нәмәләрдә, пенсионерларда. Нимәгә? Һәр бит менә һәр нисә ел пенсияда яшәү тәмин нәмәгә дә күрдегез. Яшәү матурлыгын. Яшәү яныма. Бергә яшәйбез, Аллага шөкер. Яшәүнең матурлыгы менә. Яшәүне хәзер матурлыгы миңа балаларымның балалары килеп торса, иң не матурлыгы шул миңа. Башкасын онытылып беткән ул, белмәйм дә мин. Балаларны нык яратабыз. Балалары кадерле. Менә шул хәтлеге инде. Улларыбыз менә Илһам улымның да 2 малайы бит инде бик акыллылар, Алла берсә, аларны өйләндереп берсәк. Әле Айбулатна квартир алдык, бер бүлмәле булһала. Тамага әйттек беренче взносқа. Хәзер Данилина Алла берсә, аларга уйлайбыз инде. Данилина да укырга кирде. Кая кирде? Әле кирмәгән, кирергә уйлай. Кирде ул. Менә инде. Экзамен биреп яталар. Кит якны диләмә, эштә бит әле. Ул бахякларда хезмәт итеп кайтты әле. Бахякларда хезмәт итеп кайтты әле армияда? Северный Кавказ мал? Менә инде Абхазия. Абхазия шикелле? Түгел. Дагыстанда. Вот. Горный. Дагыстанда хезмәт итте. Айбулат барман инде баралманы. Күзе буенса. Зрение. Ярар, ата. Зато аны не. Антада уку битте, университет битте. Физика, математика, кибернетика, нимәкә, шул. Физмат. Шул, Хорошо. Тырыштылар. Эшендә дә яраталар. Ярар, рәхмәт сезгә. Хисамлар гаиләһе. Тик тормайлар инде эшләйләр шулай. Илләр тыныс булсын инде. Үзең таза бул. Кыенлыклар күрмәсен баласыгалар. Күреп тораяк. Кайткан баштан селкеп үтәһең, булды безгә шул. Җитә. Конечно, әрәк үкенечлерәк безнең авылыбыз кәми бара. Ана шунсы. Менә түреләргә ни әйтернегез менә олы поколение? Ашы яшь поколениеләргә орнап дигәндә нимәгә әйтернегез? Шундай авылларын бөтенмәс өчен ни кирәк һәм менә? Ни дип уйлайсыз? Эше булмагас бит ситтә, барыга ситтә. Менә сезнең заманда эш булган? Туым юк бит. Ул мәктәпләрдә булмас ине. Картлар бала таба алмай. Карткары. Яшьләр булганы бит инде, ситтә эшләйләр. Менә айрым нитүләр бик яйсыды инде. Бергә яшәмәгәс, ул яшь сакта ситтә эшләйләр бит. Постоянно менә. Авылда торып калган егетләр менә бер балалар бит инде. 15 штук халыс тоятлар. Телефон алмаенсы. Mana şunları da kupit mi? Ol almaylar indi alar. Yok indi. Olam teyhellerde avulga kaytıp turusu yok indi. Yok gelinler yok. Dilemeler olar. Kızlar. Bana Reştegay'ın kızı koytkayını kitken. Mineten manda yaşaydır deyip. Reştegay'ını bizim. Koy ne isimleri o? Ufada yaşay. Şu bit kitken bit mineten manda yaşar diyeyim. Biraz yaşap kitken o gittiğler. Avulda tur hatırlamaylar kadar. Var. İşi de yok. Şolay. İşi tobalar öyle o. Koytmaylar bit buna şu. Soğuşlar bulmasın indi yaşlarga şu işler bulsun indi. İşlerler indi. Buna avulda bitmesin o. Tüplenip şunda nitteler işleri bulsa iş de yok bit. Bir malsılıkta ikisi dayarkı işleyin de şu. Dayarkılar da yok öyle. Mana bu bitne tuğru aytırga kerak üstöge tuğrelerge. Kolxozlarni işep bitirirler o. Şulay aytlar şu. Ne toratalar? Buna if gitmeli bit. Gitten bütün bazılar boştura. Yemirilip nitip eren bolup turalar. Elek bizim zamanda ol harık asraylarını kolxoz. Ol hayırlar kubine. Yondagına bitindegen safxoz milyoner. Diyoruz ki. Onda buna o tulbayda da son otlarını indi. Şu katligi
шәп атлар. Тавыққа қатылға сұранулар енді, совхоз. Не біздің колхозда да едік, біз бәләкәй сақта. Колхозда тоже. Тауықлар бар ине, е. Вот. Ана шо. Бұдаулар бар ине. Хәдір бұдау қараусы да жоқ, бұдау да жоқ. Олып кетерлер шатмаңа. Менә тиләгәтәгә нимәгә әйтерен егет? Түреләргә дирәк орна барак өстәге. Ja, Нишәп колхозларны, авылларны бетермәс өчен ни әйтерен егет менә өстәге түреләргә? Бересе һүз әйтегез менә. üstəgi törələrə nə aytasan? Onlar şu yaqa qoyub alıb getdilər bütün düzlərimiz. Bitirib. Kolxoz, savxoz. Дикий капитализмга тактылар да. Ay, как будто бы. Мына Мына шулай булган сетелер, мына булай булган. Нинди капитальный мотор йортлар салдырып. Сителнең нигенә барып иткән сәле безгә, анда бит сугыш вакытында уже безнең әлеге тормыштан да яхшы тормыш булган. Сугышта катнашкан кешеләр бит. Кайда? Сителдә. Сетелер яхшы инде. Безнең теге золотага боеп калдылар, безнең корал хатып алганда. Шулай инде. Шул. Һәл бит менә тәлгатәгә картайман, галималар картайман битне гел һиләшеп утырайны шу политический темага. Галималлага килә инде Аргументы, факты не сөйләтергән. Тегел не яла торган. Мына шулай язган. Мына булай язган. Рахатлан сөйләнеп утырабыз шунда. Аның комната ялайны, мен шуп газет таратып берейин битен. Галималлага яхшы ул менә мәсәл белмәй калган. Ул клубта битне күпме подшивка газетлар ята ине бит. Онан соң эшләгән кешегә эш хакы юк бит. Менә безнең Илһамнар фирмада эшләне. Ул 3000-4000 аксамы ни ул? 11000 түгел. Бер айга шулай бит. Әдәм көлкесе. Менә шуны Әлеге яңа президентка әйтергә кирәк менә шу Ради Хабировны кай ядасы килә дә бит малай. Может менә шу Килеп тикшертәле менә шуның усына кырыена сыгарыны ул. Вот. Шанс бармы әдрәк? Яңа президентка. Менә булай бит. Шанысым бар. Менә Эшсе юк бит, эшсе авылда менә. Эшләмәйләр, менә шунысы кыен бит. эшләгәннәрне ни хак бирмәйләр. Менә Илһам бит эшләй, көн төн эшләй. Исептә йөрмәй. Хәзер 10 меңнән кем булмаясак, ансын. Кит. Шулай дип неттеләр. Юкны сөйләмә, әллә касан Ради айны шулай тине. әйтү белән булмай бит менә безнең Может колхозда. булдырта китерләр. Может все-таки лицом повернуться. Килеп тикшерсеннәр ине ул шуны. Нишләп кая бара ул нүҗәли көтү көткән вакытларында да шул ук хәл, әле дә шул ук хәл. Электән дә шул юк ине акса, әле дә юк. Шу авылны обдирайтып яшәнләр инде бөтен. Нишәп шундый хәл икән, менә аптырайм мин. Көнтен почтага йөреп 45 тәңкәгә эшләнем. Шулай угас инде. Тәүдә 45 сумга эшләнү, анан 60 булды, анан 80, анан 720-гә җиткәйне. Шу бер ел, 2 ел алды да сылып та китте инде. Шуңа менә ничек яшәйсең инде? Шундый хәл. Картайм зав кылып 45 сум алайны. Я шулай булды инде. Иң әйбәте авылда шул укытучылар алгандыр инде. 140 сумнар, 120 сумнар зарплаталары. Соңнан гына аларга да. Аларга да соңнан гына 60-ка да эшләп бирен алар туры. Хак юк иде бит ул. Вот, ана шул. Шунысын өстәге Тагына түләргә. булды зарплатына. 120 тәңкә. Ради Хабировка ышанам мин, яхшы якка үзгәрер дип уйлайм. Менә шу мин әйтәм. Ядасы ине шу килеп тикшерсен дип тә уйлап куям да. Мен килмәй бит, монда килергә тиешен дә бит. Менә может ошо өздүгүн генә айрым ебәрбез даже видео итеп. Видео язма итеп аңа язып ебәрбез. Менә шу безнең колхозга килеп хотя бы әдрәк тикшереп, менә эш хаклары не ала икән, шуны Безнең бит, кстати, Нека районында иң һуңгы 2 колхоз калган бит инде. Берсе колхоз Урал, берсе Кажасименовкаларда. Башка юк. Бүтән юк. Все, бүтән ерләрдә СПК кооперативлар гына торып калган. Все. Олай тикшереп бетереп колхозларны баштан бит переворот булыр да соғыш китәр. Белмәйм. Алар үткәсе хәзер ана теге
Капиталистлар. Самостоятельный бойған нейлер, көп бит, мал топтып. Сколькалар? Була бір хәл. Болса болар. Олама хәлләргә барып мән инде. Олама хәлләр. Дөньялар тыныс булсын әле. Юк, тыныс болсын. Хәзер дөньялар нык әйбәт якка үзгәрде. Элек бит шу хәтлеге менә өйләр алама ине. Ихаталар юк ине. Олама огдарлар ине. Олам тисе эшта киттеге юк ине. Хәзер колайдан җибәрдек. Хәзер толып ята, эшләсәң була инде. Акса кирәк. Менә пенсионерлар тоже поддерживать итә инде семьяны. Пенсионерың булмаса, нык авыр яшәү авылда да. Кыртка сартка мал атыралар разве? Юк бит. Күп кеше мал бетерсә хәзер. Яртылаш юк мал. Уже 60-тан үтсә ул мал атырай алмай. Колхоздан фуражда ала алмаслар дип мал тоттыр инде. Ярай фуражын бирәләр менә шунда әйбәт. Шу быдауын биргән булалар инде бер быдау. Эшләгән факларынан шу иген алабыз инде ансы бар. Пенсионер булмаса тиген. Ул да булмаса бит нишәргә кирәк менә халык. Йөрүләр бит инде авылда әзмәне хәзер. Шуна менә мәктәпләрне яптылар яптылар да, шул мәктәпләрне емерелмәслек хәлдә хәтта бу консервациягә тотсыннар инде. Мәйт Хәзер менә мәктәп емереләр башларга может, исе кириш башлай. Емерелә. Вот. Оның эсенә кергәне юк, май вис емереп алып беткәннәр бер ваны. Металл ставитрак. Ай вис не инде. Бодырный мәктәп. Нинди әйбәт 2 этажлы мәктәп ине менә. Брежнев бабайларга рәхмәт инде теге. Яшәп калдык шул вакытларда. Вот. Шулай. Хәзер тормыш матурланды, ана шул түлке акса кирәк, күп акса авылда да. Аксасы бер нәмә. Акса бәлә ташанлар. Аксасы бер нәмә эшләп булмый. Эш кирәк бит аксашылар. Эше юк бит инде. Бөтә халык китеп сөрелешә албай бит. Ул мал ахрасың да бит менә иген. Бишәр менә Илнур монда сакта әле без Илһам белән Илнур эшләгәндә 5 тонна алалар ине, шул бетәйне малларга. 2 хыйыр, 3-4 башмак бит инде. Шул тагын бадаулайлар бит инде. 7-8 барып баса инде. Шунан шуларны курмалар алама хәзер. Теге гел трактор белән генә ните белән башын кыйып кына. Юны үсмәде дә ул. Теге үзүндә дә үттәдә яфраклар вис кыйлып бетә. Корот таякка кала да малга ни алама. Теге элекке кул белән сагу түгел бит инде. Түгел. Трактор бит хәзер. Ладно, менә быел бит инде шул юбилей дигән булып, үткән 19 елда авылыбыз нәдерәк моторлап калдылар. Сак кына булса. Менә 250 еллык бик матур үтте. Рәхмәт оештыручылар. Әнисә киленнәр без. Күп авыллар бетү ягы бит инде, беттенде шитә кәрштә 1-2 кеше менә инде. Ул Яшел Россия белән үк тәлгат. Асы Башкортстанда гына түгел. Менә Колосовка юк. Телевизордан карап утырсаң, Гоголев юк. Ну, бетү ягы бит инде. Шулай вас. Әнә ул гуртка барып сыйналар, не бар анда? эше бар инде. Совет әйтмешләй, мафия ие халыкны бер урынга. Алар бит управитель рәхәтрәк. Шулай шул. Вот. И теге национальный черта дигән нәрсә югала. То есть Чувашиядә, Башкортстанда авылдан калага барып керә дә, всё, нейтральный шәһәр кешегә әйләнә дә куя. Шулай була. Усреднённый. Вот. Национальный политика югала башлай. Колларда Башкортстанда, Чувашиядә, Татарда бер средний обрусевший татарус хәленә, башкирус хәленә дә куя. 50 елдан бу авыл бетәр. 50 елга барса әле. Вот ана шул. Картлар үлеп бетә, яшьләрнең эше юк. Әдрәк Себер кешеләре кайтып пенсиягә сыгып кына шулар кайтмаса, вот авылларына сап кына поддержать. Шулар гына өмет. Алда әле эшләүчеләр күп бит. Вот. Йортлар күп монда авылда. Шул. Шулай гына әйтмәсәләр.
Зур үйлер бош тора. Күбесендә берәр генә кеше тора. Менә шотлап китсәң, авыл үйләр буенча 1-2 кеше тора, 1-2 кеше тора. Монда многодетная семья, Мурзагарифларда многодетная семья. Ие. 1-2. Укырга соң Сабирның малайы белә Галиянең кызы гына йөри. Бар. Ике бала. Менә Авыл олы кара автобус. беткәч дишәсен, бетә бит. Шулай. Ялла, шундый хәлләр булды. Яратам, талгатайлар. Ярар. Яра. Тамамлайык, ошо Ие. тарихи интервьюны бик озын, Ие. интересный, бик кызыклы әңгәмә булды. Ие. Зур рәхмәт сезгә. Бигә рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз.